Хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз! Татарстан Яңа гасыр һәм ТНВ Планета каналлары сезне чын күңелдән Республика һәм шәһәр көне белән тәбрик итә. Здравствуйте! В этот праздничный выходной день 30 августа мы, телеведущие телеканала ТНВ Луиза Закирова и Идель Киямов, приветствуем вас из самого центра города Казань. Любимая Казань, любимая республика принимает поздравления. Көн дәвамында безнең иҗат төркемнәре төрле мәйданнарда эшли. Сез бәйрәм чараларын турыдан-туры эфирда күрә алачаксыз. Хәзер исә без Казанның үзәгендә Галиәсгар Камал театры каршындагы мәйданда Уйнагыз гармуннар халык иҗаты бәйрәмендә. День республики символичный для каждого татарстанца событие. Этот день объединяет всех, кто делает Татарстан современным, передовым регионом. Сегодня Татарстан сильный, богатый, динамично развивающийся регион, уверенный, наращивающий инвестиционную привлекательность и международную известность, способный провести самые крупные и престижные мероприятия поистине всемирного масштаба. Но, конечно, главная ценность региона – жители республики, настоящие патриоты, которым любое дело по плечу. Их трудом и талантом были освоены земли, построены города и поселки, созданы промышленные предприятия. Для каждого татарстанца 30 августа – это символ дружбы и духовного единения многонационального народа республики. 30 август безнең күңелләрдә җылы хисләр уята. Чөнки бу көн республика өчен иң кадерле бәйрәмнәрнең берсе. Шуңа да җәйнең нәкъ азагында Казанга төрле илләрдән, өлкәләрдән бик күп кунаклар кайта. Республика халкы да бәйрәм мәйданнарына ашыга. Татарстанда күп кенә милләт вәкилләре белән без бердәм, тату гомер кичерәбез. Бу безнең уртак бәйрәмебез. Быел да бәйрәм гөрли, кәефләр шәп, һәрвакыттагыча дустанә мохит хөкем сөрә. Программа развлекательных мероприятий очень насыщенная. Вас ждут концерты как российских, так и татарстанских исполнителей, фестиваль национального костюма, фестиваль «Играй гармонь», «Наше время», «Безнең заман», конно-спортивный праздник, фестиваль новой татарской культуры на территории Национальной библиотеки республики, а также многочисленные площадки для детей. В 16:30 начнется грандиозный концерт у Центра семьи «Казан», хедлайнерами которого являются группа «Ума Турман», заслуженный артист Республики Татарстан Филюс Кагиров и Ваня Дмитриенко. И это еще не все. Смотрите нашу праздничную трансляцию на ТНВ и все узнаете. Наши передвижные телевизионные станции работают на разных площадках столицы Татарстана, и прямые трансляции с них вы можете увидеть, даже не выходя из дома. Хәзер без Уйнагыз гармуннар бәйрәмендә. Аның программасы үзешчән гармунчылар, виртуоз баянчылар, Түгәрәк уен татар фольклоры фестивале лауреатлары һәм татар эстрадасы артистлары чыгышлары белән үрелеп барыр. Концерт тәмамлангач, гармунчылар флешмоб рәвешендә Камал театры мәйданыннан Спас манарасына юнәләчәк. Хәзер без Уйнагыз гармуннар бәйрәмнең күңелле мизгелләрен тапшырырбыз һәм аның катнашучылары белән танышырбыз. С праздником вас! Гасырларны кичкән татар моңы, Сулар аша үткән, ут аша. Каян килә ул моң, кай дәвердән, Кайсы чишмәләргә барып тоташа? Саклый ул моң үзенең кочагында Халык җанын, халык хәтерен, Тарих шавын, азан тавышларын, Иман белән тулган һәр көнен. Әшһәду әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ. Әшһәду әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ. Азан тавышыннан башланган моң тоташтыра җирне, күкләрне, кушыла аңа урман шаулаулары, чишмә чыңы, күкләр күкрәве. Ә борынгы бабайлардан килгән курай, кубыз, думбра тавышы могҗизага күмә бар дөньяны, туктый гүя чорлар агышы. Еллар аша, чорлар аша үтеп, милли моңын саклап калган халкым, тарих булып гәүдәләнгән моңның бардыр җирдә мәңге яшәр хакы. Ул тавышта атлар чабышы да, гөрләп торган Болгар дәүләте, Колгалиләр чоры, Ефәк юлы, ком чүледәй вакыт сәгате. Бу дөньяга килгән һәрбер кеше тарихи бер хәтер белән туа. Җиргә аваз салгач та ук сабый Ураладыр сыман милли моңга, Иркәлидер нарасыйның җанын Ярым җырлап пышылдаган дога. Ә аннары газиз әнкәсенең Бишек җыры күмә җиһанны. Әнкәйләрнең йөрәгеннән тамган Җан җылысы бизи милли моңны. Казан, урман, сулар, кубыз, думбра, бишек җыры, чорлар агышы, барысын бергә җыйган милли моңның кабатланмас газиз тавышы Гармун моңы, гармун авазы ул, гармун көйләренең ярышы. Ул көйләрдә минем милләтемнең бәхетләре яши, сагышы. Татар күңелен ачып бирә бары моң сибелгән тальян тавышы. Ул да тальян гармун, күңел тулы җыр-моң. Безнең яшьлек сөю җырында уйнап торса тальян, бик күңелле дөнья. Татар моңы тальян гармунда. Уйнап торса тальян, бик күңелле дөнья. Татар моңы тальян гармунда. Гөрләп торсын авыл, күтәрсен давыл. Дуслар таный безнең тавышны. Киләчәкне көтеп, үткәнгә ут төртеп, таратыйкчы сары сагышны. Киләчәкне көтеп, үткәнгә ут төртеп, таратыйкчы сары сагышны. Үтә айлар, еллар, бигрәк матур кызлар. Картаймыйк без ничек булса да. Язып куйдык ташка, тальяннан башка хәзинә юк безгә дөньяда. Язып куйдык ташка, мәхәббәттән башка хәзинә юк безгә дөньяда. Татар моңсыз яши алмый җирдә, моңсыз аның юлы киселә. Бу дөньяда алга барыр өчен үзенең җыры кирәк кешегә, милли моңы кирәк кешегә. Ул да тальян гармун, күңел тулы җыр-моң. Сезнең яшьлек сөю җырында уйнап торса тальян, бик күңелле дөнья. Татар моңы тальян гармунда. Уйнап торса тальян, бик күңелле дөнья. Татар моңы тальян гармунда. Татар моңы тальян гармунда. Татар моңы тальян гармунда. гармун сайрый да сайрый. Көйгә көйне ялгый, ялгый, бер егет гармун сайлый. Көйгә көйне ялгый, ялгый, бер егет гармун сайлый. Казан бию ансамбле һәм Уйнагыз гармуннар бәйрәме катнашучылары. Хәерле көн, кадерле сәнгать сөючеләр! Казанлылар Еще раз һәм приветствуем гүзәл вас, уважаемые башкалабыз телезрители. Даже если вы решите остаться дома, то ТНВ не даст вам скучать и позволит полностью окунуться в эту праздничную, невероятную атмосферу. Наш праздничный эфир начался со специальных выпусков утренних программ «Манзара» и «Здравствуйте». Сразу после фестиваля «Играй гармонь» здесь начнется концерт участников фестивального движения «Наше время» Безнең Заман. Вечером мы покажем фрагмент праздничного концерта артистов татарской эстрады, организованный Болгар Радиоса. А финальным подарком для вас станет трансляция великолепного концерта у Центра семьи Казан с участием звезд татарской и российской эстрады. Бәйрәм уңаеннан Болгар радиосы оештырган концерт турында да онытмагыз. Ул кичке сәгать 6-да Пирамида концертлар залында үтәчәк. Бармый, күрми калмагыз. Без турыдан-туры эфирда республика һәм шәһәр көнен яктыртуыбызны дәвам итәбез. Хәзер биредә Уйнагыз гармуннар халык иҗаты бәйрәме гөрли. Ул 37 тапкыр үткәрелә быел. Татарстан һәм Россиянең башка төбәкләреннән килгән катнашучылар саны 1000гә җитә. Еще раз приветствуем вас, уважаемые телезрители. Мы находимся у театра имени Галиаскара Камала, где в эти минуты проходит традиционный фестиваль «Играй гармонь» Уйнагыз гармуннар. Мы приветствуем участников этого фестиваля. Ансамбль «Ляйсян». Здравствуйте! Әйе, бәйрәмнең географиясе гаять киң һәм аны дәлилләр өчен без кунакларыбыз белән танышабыз. Алар Чиләбе өлкәсеннән үк килгәннәр. Исәнмесез, хуш килдегез. Бәйрәм белән. Исәнмесез, бәйрәм белән сезне. Сез ничәнче тапкыр катнашасыз әлеге бәйрәмдә? Без 4нче ел киләбез инде Уйнагыз гармуннарга. Чиләбенең нинди авылыннан сез һәм анда шулай ук сезнең кебек гармунда уйнаучы ханымнар күпме? Уйнаучы ханымнар бар. Менә минем карындашым уйный. Бүген нинди җыр башкарачаксыз биредә? Без бытовой инструментларда гына уйныйбыз бүген. Ну, җырларны арасында җырлап китәбез инде, авыл көйләрен. Бүген дә безгә берәр җыр бүләк итсәгез, без бик рәхмәтле булыр идек. Сездән музыкаль бүләк. Бүген без дә җырламыйча булдыра алмыйбыз. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Екатерина. Луиза. Вы приехали из Челябинска. Расскажите, какой год вы уже участвуете на фестивале «Уйнагыз гармуннар»? Я участвую второй год. Первый раз участвовала в 2020 году на столетие Татарстана, а в этом году второй раз приехали. Как вам фестивальное движение? Отлично. Слов нету, неописуемо просто. Восторг полнейший. Как ваши впечатления от нашего города? Город очень красивый. Тут такие есть места, достопримечательности. Это просто великолепнейший город. Просто очень красиво. Какие у вас впечатления от нашего города? Ой, очень хорошее впечатление. И нам город понравился. Мы куда только не ходим, мы просто восхищаемся. Большое спасибо. С праздником вас. Бәйрәм белән! Республика һәм шәһәр көне уңаеннан башкалада һәркем үз күңеленә хуш килердәй чарага кушыла ала. Республикабызның төрле мәйданнарында Россия һәм Татарстан артистлары катнашындагы җырлы-биюле тамашалар. Алар арасында Мең еллык паркында Татфьючер цифрлы мәдәният бәйрәме, Экстрим паркта Урам фестивале, Милли китапханәдә Таткульфест заманча мәдәният фестивале, Кабан күле яр буенда Милли кием фестивале, Казан сөлгесе ярышы, ат чабышы һәм балалар өчен күп күп төрле мәйданчыклар оештырылган. Безнең заман, Наше время фестивале үтәчәк. Казан гаилә үзәге янында зур концерт. Хедлайнерлары Ваня Дмитриенко һәм Умма Турман төркеме. Бүгенге бәйрәм сезнең өчен. Җиткерик һәм һәрвакытта да үзебезгә исән-саулык белән бәхет телик. Шуңа күрә бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Барыбызга да зур рәхмәт һәм тагын бер кат зур бәйрәмебез Республика көне белән шәхсән тәбрикләп, озын гомер теләп, тагын да, тагын да монда кайтырга насыйп итсен. Бәйрәм белән! Матур теләкләрегез өчен зур рәхмәт, Васил Габделгаязович. Бүгенге бәйрәмебездә күренекле җырчылар, талантлы җыр, бию һәм инде, әлбәттә, фольклор иҗат коллективлары катнаша. Һәм, әлбәттә, сезнең көчле алкышларыгыз астында Самар өлкәсеннән, Камышлы районыннан Ак каен дип исемләнгән халык ансамблен чакырабыз. Әйдәгез әле көчле алкышлар белән каршы алыйк. Самар өлкәсеннән килгән кунакларыбыз һәм алар башкаруда данлы Ярмәк вагы биюе. Сезнең көчле алкышларыгыз. Сәхнәбездә Баламишкин гармунчылар ансамбле, Актаныш районы. Сезнең алда Баламышкин егетләре. Егетләр, әйдәгез әле, тагын да дәртлерәк! Алма бирле, алма бирле, алма чәчәге төрле. Алма бирле, алма бирле, алма чәчәге төрле. Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Башкаларга күз дә салмыйм сине күргәннән бирле. Алма булса шундый булсын, берсен нечкә бүләрлек. Алма булса шундый булсын, берсен нечкә бүләрлек. Дустың булса шундый булсын, синең өчен үләрлек. Дустың булса шундый булсын, синең өчен үләрлек. Ярмәк вагы! Баламишкин гармунчылар ансамбле, сезнең алкышлар. Кадерле дуслар, сәхнәбез түрендә яшь, талантлы, моңлы җырчыбыз Алсу Вәлиуллина. Көчле алкышлар белән каршы алыйк әле. Thank you. Галигә барам әле, кияүгә барам әле. Гали исемнәре матур якка калдырмас әле, Гали, Гали хәлләр әле, Галигә барам әле. Гали исемнәре матур якка калдырмас әле, Гали исемнәре матур якка калдырмас әле. Галигә барам әле дә, Галигә барам әле, Галигә барам әле дә, Галигә барам әле. Гали исемнәре матур якка калдырмас әле, Гали исемнәре матур якка калдырмас әле. Каен агач, карагач, сөйгән ярын тартып алды, күңелемә ярагач, Гали, Гали хәлләр әле, Галигә барам әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Каен агач, карагач, сөйгән ярын кире бирдем, җиргә ятып елагач, Гали, Гали хәлләр әле, Галигә барам әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Галигә барам әле, кияүгә барам әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали, Гали хәлләр әле, Галигә барам әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Галигә барам әле дә, Галигә барам әле, Галигә барам әле дә, Галигә барам әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Менеп бара кыекка, күрсәгез сәлам әйтегез минем кара мыекка. Гали, Гали хәлләр әле, Галигә барам әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Төшеп килә кыектан, сәлам алып килдегезме минем кара мыектан? Гали, Гали хәлләр әле, Галигә барам әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Гали исемнәре матур ятка калдырмас әле. Галигә барам әле дә, Галигә барам әле, Галигә барам әле дә, Галигә барам әле. Гали генә генә, Гали генә генә, Гали генә генә, Гали генә генә. Менә шундый шаян башкару бүләк итте безгә Алсу Вәлиуллина, сезнең көчле алкышларыгыз. Бәйрәмебезне Башкортстан Республикасы Туймазы шәһәреннән килгән кунакларыбызның чыгышы белән дәвам итик әле. Җидегән йолдыз халык татар вокаль ансамбле, сезнең алкышларыгыз. Лары арасында Татарстанның халык артисты Айдар Галимов та бар. Сезне күрүебезгә без бик шат. Менә Республика көне сезнең күңелдә нинди урынны алып тора икән? Беләсезме, һәрвакыт дулкынландыргыч, һәрвакыт ул вакыйга, һәр елны ул кабатламый, ничектер яңа-яңа төсләр белән ничектер килеп керә. Мин инде Уфадан килгән буларак башкортстанлылар исеменнән дә котлап китергә рөхсәт итегез, чөнки бик күп милли республикалар өчен Татарстанның шундый матур итеп үз бәйрәмен бәйрәм итә белүе ул зур үрнәк тә, ниндидер өмет тә. Менә шулай ничектер Русия составында да ничектер аерым булып, матур булып, үз үз милләтеңне, үз телеңне, үз гореф-гадәтеңне саклап яшәп була икән әле дигән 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 ниндидер бер ниндидер бер күренеш, матур күренеш дип әйтмәкче булам инде. Шуңа да һәр елны чакыруларына рәхмәт, зурлап чакырасыз. Мин рәхәтләнеп, шатланып киләм. Мин уйлыйм, төрле төбәкләрдә, төрле республикаларда, төрле илләрдә дә бүгенге бүгенге көн бәйрәм төсен ала кешеләрнең күңелләрендә. Айдар абый, сездән теләкләр дә җиткерсәк, бик урынлы булыр иде. Теләк шул инде, югалтмаска, бәйрәмнәрне югалтмаска, үзебезне, телебезне, моңыбызны, гореф-гадәтебезне киләчәккә зур өметләр белән ничектер атларга, баш имәскә, бернигә карамастан, үзебезгә үзебез тугры булып калырга. Шулай булсын, бәйрәм белән һәр барчагызны да. Бәйрәм белән, дуслар. Йөреп чыктым урамга, әйтер сүзем булганга, әйтер сүзем әйтә алмадым, күңелләрем тулганга, әйтер сүзем әйтә алмадым, күңелләрем тулганга, әйтер сүзем әйтә алмадым. Күңелләрем тулганга, әйтер сүзем әйтә алмадым, күңелләрем тулганга. Җидегән йолдыз халык татар вокаль ансамбле. Наша праздничная трансляция продолжается. Участников все больше и больше. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Мы с Актаныша, ансамбль «Баламышкин». Меня зовут Ильдус. Какой год участвуете уже на фестивале? Мы уже 4-й год участвуем в этом празднике. Как вам наш город, как республика, как Казань? Ну, город для сельских, город это очень хорошо, конечно. Республика тоже хорошо. Все. Вы уже сегодня сыграли на сцене. Как зритель вас принял? На бис, ура, приняли. Это очень хорошо для нас. Что-нибудь сыграйте, может, и для наших телезрителей? Сыграем? Большое спасибо вам. Ваши пожелания жителям республики. Наши пожелания, может, вы скажете? Давай скажем. Без теләр идек республика халкына тынычлык, ә инде кешеләребезгә инде исәнлек, саулык, ә инде тагы да бу бәйрәмнәр күбрәк булып инде халыкларга тагы да нур, ямь өстәсен иде. Бәйрәм белән барыгызны да. Бәйрәм белән. Бәйрәм белән. С праздником, бәйрәм белән. Нократ моңнары гармунчылар ансамбле. Республикабыз талантларга бик бай. Сәхнәдә татар эстрадасының моңлы җырчылары, Татарстанның ат казанган артисты Сиринә Зәйнетдинова һәм Ришат Фазлиәхмәтов. Баянда Татарстан Республикасының ат казанган артисты Илфат Шәехов һәм Айзат Мәрдан. Очасыңмы, кипте инде күлләрең. селкетә Агыйдел камышларын. Акрын искән җил селкетә Агыйдел камышларын. Кем аерылмый, шулар белми аерылу сагышларын. Кем аерылмый, шулар белми аерылу сагышларын. Агыйделләр дулкынлана, дулкынлана, кымлана. Агыйделләр дулкынлана, дулкынлана, кымлана. Басып сайрар талы сынса, сандугачта моңлана. Басып сайрар талы сынса, сандугачта моңлана. Моңлы кичтә тальян гармун кемнәр уйнатыр инде? Моңлы кичтә тальян гармун кемнәр уйнатыр инде? Күңелемдә син булмагач, кемнәр юатыр инде? Күңелемдә син булмагач, кемнәр юатыр инде? Гармуныңны тартып уйна үрләргә менгәндә дә. Гармуныңны тартып уйна үрләргә менгәндә дә. Онытасым юк үлгәндә дә, гүрләргә кергәндә дә. Онытасым юк үлгәндә дә, гүрләргә кергәндә дә. Онытасым юк үлгәндә дә, гүрләргә кергәндә дә. Гүрләргә кергәндә дә. Татарстан Республикасының атказанган артисты Сиринә Зайнетдинова, Ришат Фазлиахметов һәм баянда Татарстан Республикасының атказанган артисты Илфат Шәехов һәм Айзат Мәрдән. Бик зур рәхмәт, Казан! Бик зур рәхмәт, Татарстан! Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз, тәбрик итәбез сезне. Мин тагы бер матур җырлыйсым килә сезнең өчен. Чыннан да инде Илсур абый Хөснетдин сүзендә көендә язды бу җырның. Ташлашмас беркайчан да, ташлама син мине, ташлама дип атала. Ташлама, син мине ташлама. Тормыш әле яңа башлана. Юллар озын, еллар кыска бит. Алыштырма мине башкага. Ташлама, син мине ташлама. Яңа тормыш инде башлама. Ялгыз итмә, бәгърем, гафу ит. Ялгыз тормыш бигрәк авыр бит. Ташлама, син мине ташлама. Яңа тормыш инде башлама. Ялгыз итмә, бәгърем, гафу ит. Ялгыз тормыш бигрәк авыр бит. Юллар буйлап бергә барырбыз, Кышкы юлны бергә ярырбыз. Адашмыйк без шундый юлларда, Читен булыр авыр елларда. Ташлама син мине, ташлама. Яңа тормыш инде башлама. Ялгыз итмә, бәгърем, гафу ит. Ялгыз тормыш бигрәк авыр бит. Вәгъдә бирдек без бит мәңгегә, Янган утка бергә керергә. Утлар сүнмәс, сүнсә кабыныр, Йөрәк мәңге сине сагыныр. Ташлама син мине, ташлама. Яңа тормыш инде башлама. Ялгыз итмә, бәгърем, гафу ит. Ялгыз тормыш бигрәк авыр бит. Ташлама син мине, ташлама. Яңа тормыш инде башлама. Ялгыз итмә, бәгърем, гафу Тормыш бигрәк авыр бит. Татар милләтенең иң моңлы җырчыларының берсе Ришат Фазлиәхмәтов. Рәхмәт, бәйрәм белән. Кадерле дуслар, халкыңның ни өчен моңлы икәнен беләсең килсә, тарихка күз салырга кирәк. Татар халык җырлары безнең тарихыбыз, бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле һәм иң кыйммәтле мирас ул. Һәм сәхнәбез түрендә шул мирасны саклауга үзеннән зур өлеш кертүче, халык җырларын бар матурлыгы белән башкаручы җырчыбыз, Татарстан Республикасының халык артисты Фән Валиәхметов! Халык көйләре, әрәмә. Әрәмәдә карамала, карамада кондыз бар. Караңгы дип килми калма, ай булмаса йолдыз бар. Караңгы дип килми калма, ай булмаса йолдыз бар. Әрәмәлек арасыннан гөлләр үсәрлек түгел, язып түгел, сөйләшеп тә сүзләр бетәрлек түгел. Язып түгел, сөйләшеп тә сүзләр бетәрлек түгел. Әрәмәлек арасында сайрый былбыл баласы. Туган җирем гөл арасы, үзем авыл баласы. Туган җирем гөл арасы, үзем авыл баласы. Аллага шөкер. Татарстанның халык артисты Фән Вәлиәхмәтов, сезнең алкышларыгыз. Кадерле дуслар, бүген бәйрәмебезгә Рәсәйнең төрле төбәкләреннән, Татарстанның шәһәрләре Саен бәйрәм рухын тояр өчен ераклардан милләттәшләребез кайта, ә каян кайтуларын белү өчен без Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Данис Шакиров белән әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, Данис әфәнде, бәйрәм белән сезне. Чыннан да, ераклардан милләттәшләребез кайтамы махсус Республика көне өчен? Әлбәттә, чөнки Татар дөньясы бит ул Татарстан белән генә чикләнми. Безнең читтә яшәүче, Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен дә Республика көне ул символик мәгънәгә ия һәм без бергә, бердәм булып бәйрәм итәбез. Һәм менә биредә матур бер традициягә әверелгән Уйнагыз гармуннар халык иҗат фестивалендә дә, безнең бөтен Россия күләмендә уздырыла торган Түгәрәк уен татар фольклор фестивалендә катнашучы безнең дистәләгән иҗат коллективларының, алар бит Татарстаннан гына түгел, Татарстаннан читтә булган, барлык илебезнең федераль округларындагы булган, Себердән дә, Идел буеннан да, Уралдан да, гомумән, менә әлеге илебезнең төрле төбәкләреннән килгән иҗат коллективларының менә әлеге Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр бинасы каршындагы майданда Чыгыш ясаулары, әлбәттә, алар өчен дә зур мәртәбә, чөнки аларның карашлары Татарстанга төбәлгән. Без аларны туплыйбыз. Һәм Бөтендөнья татар конгрессы менә быел үзенең 30 еллыгын бәйрәм иткән шушы елны безнең шигарь, әлбәттә, без бергә, безнең көч бердәмлектә. Менә әлеге шигарьне дә дәлилләүче менә әлеге күренеш. Мин шуны әйтер идем, 90 нчы еллардагы милли күтәрелеш чорындагы менә бу әлеге Рух менә әлеге майданда ул чагылыш тапты. Ә гармун инде ул, әлбәттә, безнең гармун телләрендә халкыбызның тарихы. Әйе, алга таба да бердәм булыйк. Ә менә әлеге бәйрәмнең үзенчәлекле яклары нәрсәдә? Уйнагыз гармуннар. Бит инде 37 нче тапкыр үткәрелә. Менә 1985 елдан башланган әлеге Уйнагыз гармуннар халык иҗаты фестивале, аның матур традициягә әверелүе менә Республика көнендә уздырылуы. Һәм менә сез игътибар иткәнсездер, әлеге прологта да, сез игътибар иткәнсездер, әлеге прологта да татар язмышындагы гармун, гармун телләрендәге татар тарихының язмышы, тарихи яссылыкта да, гомумән, бүгенгеге милләт язмышында да һәм әлеге Уйнагыз гармуннар фестивалендә бөтен Россиядән килгән безнең татар фольклор иҗат коллективларының катнашуы, парад, Бауман урамы буйлап бөтен шәһәрне Данис гөрләттерә әфәнде, торган әйдәгез аларны парады. барысын, барысын да бәйрәм белән котлыйк. Бәйрәм белән сезне! Чын күңелдән бәйрәм белән! Без бергә, безнең көч бердәмлектә! Бәйрәм концерты, концертыбыз дәвам итә, халык бәйрәм итә, э, безнең мәйданыбыз тула. Мәскәүдән килгән кунакларыгыз да бар. Исәнмесез, үзегез белән таныштырыгыз әле. Исәнмесез, исәнмесез. Мин Алсу, э, Фатхуллина Алсу Харисовна, Мәскәүдән килдем. Үзем Татарстаннан, Буа районы Нырлат авылыннан. Менә Мәскәүдә яшәп ятам 40 еллардыр инде. Э, татар йортында үзебезнең менә минем кечкенә генә ансамблем бар, Нур. Вот. Без инде гармуннар белән генә концертлар куябыз. Халык Мәскәүнеке бик инде теләп безгә йөри. Өчәр сәгать чыгып китмичә безне тыңлап, елап китәләр, сагынып безне менә бик каты да халык теләп йөри Мәскәүдә. Ә, шуның өчен менә мин инде бөтен җаным тәнем белән татар җанлы булып, шул татар Мәскәү халкын, Мәскәү халкын татар телебезне оныттырмыйча, иске моңнарын, җырларын, гармуннарын, тальяннарын җиткезәсем килә. Менә Фестиваль 1985 елдан бирле үткәрелә. Э, Казанда, Татарстанда ничәнче ел катнашасыз? Инде санында, санында белмим, мин һәр елны шушы вакытка кайтырга тырышам. 30 көнне бит инде ул. Шуның өчен быел да шулай туры китереп кайттым. Аллага шөкер, мин инде пенсиядә эшләп, э, э, ну, отпускалар алып торасы юк. Кайчан кайтсам да ярый. Шуның өчен шушы бәйрәмне бик яратып, бик теләп кайтам. Татарстанымны сагынып кайтам. Кешеләрне, дусларны, менә. Бик зур, бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәмебез дәвам итә. филармониясе уен кораллары коллективы һәм баянчылар ансамбле. Зур рәхмәт һәм сезнең көчле алкышларыгыз! Җыр. Шушы өч хәрефтән торган сүзгә дөнья үзе сыйган сыман. Табигатьнең һәр күренешендә, һәр мизгелендә җыр һәм музыка бар. Безнең һәр күзәнәгебез җыр дигән сихри аһәңне үзенә сеңдерә. Шуңа күрә сагыштан да, шатлыктан да җырлап җибәрергә гадәтләнгәнбез. Чөнки җырлар күңелдәге хисләрне бар тулылыгы белән ача ала. Татарстанның һәм Башкортостанның халык артисты Айдар Галимовның җырлары нәкъ менә шундый. Әйдәгез аны көчле алкышлар белән каршы алыйк. Айдар Галимов! Ничек ташлап китим, ничек ялгыз итим Сөн буенда үскән талларны. Агач чишмәләрдә белмим нишләргә дә, Ташлап китә алмам аларны. Китсәм туган яктан, читтән бәхет тапмам, Яшәрмен гел җанны телгәләп. Җырлыйм туган яктан, җырлыйм сезнең хакта, Каеннарым белән бергәләп. Җырлыйм туган яктан, җырлыйм сезнең хакта, Каеннарым белән бергәләп. Бәйрәм белән Казан! Бәйрәм белән Татарстан! Елашырлар инде, җырлашырлар инде, Мин талларга туган диярлек. Әгәр китсәм алар, өянкеләр таллар, Китәчәкләр миңа ияреп. Китсәм туган яктан, читтән бәхет тапмам, Яшәрмен гел җанны телгәләп. Җырлыйм туган яктан, җырлыйм сезнең хакта, Каеннарым белән бергәләп. Җырлыйм туган яктан, җырлыйм сезнең хакта, Каеннарым белән бергәләп. Беләм, бүген Казанда бик күп төрле-төрле яклардан килгән кунаклар бар. Башкортстанлылар бик күп бүген. Башкортстанлылар исеменнән дә котларга рөхсәт итегез. Бәйрәм белән! Туып үскән шушы җирнең мин бер кошы, Китәргә дип канат кагына. Кайгы шатлыкларым, шатлык сагышларым, Җибәрмәсләр туган ягымнан. Китсәм туган яктан, читтән бәхет тапмам, Яшәрмен гел җанны телгәләп. Җырлыйм туган яктан, җырлыйм сезнең хакта, Каеннарым белән бергәләп. Җырлыйм туган яктан, җырлыйм сезнең хакта, Каеннарым белән бергәләп. Каеннарым белән бергәләп. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта. Роберт Миңнуллин, Илгиз Закиров. Бәйрәм белән! Дусларым, бик шатмын, инде традициягә әйләнеп бара. Тагын шушы сәхнә, шушы мәйдан иң матур урыннарның берсе. Ул килгән халкы белән әлбәттә матур. Бүген бәйрәм хакына тагын бер җыр, яраткан җырларымның берсе. Теге бәйрәмгә бит ниндидер бүләк белән киләләр. Мин сезгә һәрберегезгә, бигрәк тә апалар, кызлар сезгә, һәрберегезгә кызыл розалар бүләк итергә булдым быел. Бәйрәм хөрмәтенә. Ярыймы? Кызыл розалар булгач, бәйрәм булгач, бәйрәм булсын. Күптән түгел бүләк иткән идең Бәхет гөлен хуш исле кызыл розалар Яратам дип әйтмәсәң дә беләм Сөю билгеләр бит алар Сөю билгеләр бит алар Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар Сөю гөлләре Кызыл розалар, кызыл розалар Күңелләреңнең кайнар хисләре Бик озакка җитсен мәхәббәтең Сулмасыннар бәхет гөлләре Сулмасыннар бәхет гөлләре Сулмасыннар бәхет гөлләрегез, туганнар, дуслар! Кемнәр генә сезгә сокланмый Сөю гөле, бәхет гөле, кызыл розалар Тик гөлләрең чәнечкеләр генә саклый Сузылмасын өчен ят куллар Сузылмасын өчен ят куллар Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар Сөю гөлләре Кызыл розалар, кызыл розалар Күңелләреңнең кайнар хисләре Бик озакка җитсен мәхәббәтең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Рәхмәт кушылып җырлаганыгыз өчен. Бәйрәм кәефе булган өчен. Шулай булып калсын ел буена. Икенче елларга күрешергә насыйп булсын Алла бирсә. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар Сөю гөлләрең Кызыл розалар, кызыл розалар Күңелләреңнең кайнар хисләре Бик озакка җитсен мәхәббәтең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар Сөю гөлләрең Кызыл розалар, кызыл розалар Күңелләреңнең кайнар хисләре Бик озакка җитсен мәхәббәтең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Сулмасыннар бәхет гөлләрең Сулмасыннар бәхет гөлләрегез. Казан, Татарстан. Алга! Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Кадерле дуслар, бүгенге бәйрәмебез төрле регионнардан килгән кунакларга кунаклар чыгышы белән уникаль. Шундый кунакларыбызның берсе Кукмара районыннан Баламишкин дип исемләнгән халык гармунчылар ансамбле. Әйдәгез әле аларны көчле алкышлар белән каршы алыйк. Татарстан Республикасының фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Сәнгать җитәкчесе Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов. Бәйрәм белән, кадерле дуслар! Күтәрдек кулларны, безнең белән инде. Татарстан Республикасының фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Бәйрәм белән, кадерле дуслар! Кадерле дуслар, бәйрәмебез сәхнәсендә талантлы җырчыбыз, Татарстанның атказанган артисты Марат Галимов. Хәерле көннәр, бәйрәмнәр белән! Кавышкан чагында яшь парларны ак кышларга тиңлиләр. Ак кышка тиңләп аларга матур теләк телиләр, телиләр. Ак кышлар кавышкач, аерым-аерым яши алмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Ак кышлар кавышкач, аерым-аерым яши алмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Мәхәббәт тарихын керсез итеп яза ала аккошлар. Сөю юлында яңгырый аккошларга алкышлар, алкышлар. Аккошлар кавышкач, аерым-аерым яши алмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Бергәләп! Аккошлар кавышкач, аерым-аерым яши алмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Аккошларның яктылыгын өлге итик гомергә. Шул чакта сагыш ялгышлар үтеп кермәс күңелгә, күңелгә. Аккошлар кавышкач, аерым-аерым яши алмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Аккошлар кавышкач, аерым-аерым яши алмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Егетләр! Аккошлар кавышкач, аерым-аерым яши алмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Сез китте! Аккошлар кавышкач, Егетләр, кызларыбыз, кызлар, кычкырабыз, китте! Аккошлар кавышкач, аерым-аерым яши алмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Сез дә бергә матур гомер итегез, күңелләргә яра салмый. Күңелләргә яра салмый. Рәхмәт! Бик зур рәхмәт. Исәнмесез, бәйрәмнәр белән сезне. Ә хәзер бирегә чакырасым килә Татарстанның халык артистын Зөфәр Билаловны һәм Алмаз Хасановны. Ахун көе җырына яңгыратыйк әле шушы мәйданны. Урам көе, урам көе, урам көе. Сайрамаган сандугачны сайрата торган иде. Атларың атлап барсын да, дусларың карап калсын. Атларың атлап барсын да, дусларың карап калсын. Дусларың карап калсын да, дошман йөрәге янсын. Дусларың карап калсын да, дошман йөрәге янсын. Атларыңны җигеп куйсын, дуслар килгән дисеннәр. Атларыңны җигеп куйсын, дуслар килгән дисеннәр. Бергәләшеп, бергә яшик, бер туганнар дисеннәр. Бергәләшик, бергә яшик, бер туганнар дисеннәр. Алла гөлгә бизәгәннәр комсомол каберләрен. Алла гөлгә бизәгәннәр комсомол каберләрен. Гомерләр бик тиз уза, белеп кал кадерләрен. Яшь гомерләр ике килми, белегез кадерләрен. Яшь гомерләр ике килми. Белегез кадерләрен. Асыл егетләребезне көчле алкышларга күмик. Татарстанның халык артисты Зөфәр Билалов, Татарстанның атказанган артисты Марат Галимов һәм Алмаз Хәсәнов. Баянда Татарстанның атказанган артисты Рифат Шәех һәм Айзат Мәрдән. Рәхмәт бәйрәм белән! Эх, рәхәт булды бит ә. Беләсеңме, Илнур? Бу дөньяда кешене кеше итеп саклый алырдай бер бөек көч бар. Ул да булса мәхәббәт. Чыннан да мәхәббәт кешегә юллар яра. Хыялларны ирешер канат куя, дөньяны җырга әйләндерә. Татарстанның халык артистлары Зәйнәб Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билалов сезгә сөю җыры бүләк итә. Рәхим итеп каршы алыгыз. Хәерле көн, Казан! Бер-беребез өчен яралганбыз, яралганбыз җирдә сөю булып. Синең барлыгыңны тоюдан да йөрәккәем балкый кояш булып. Сөю бит ул дөнья яралганда, күктән җиргә төшерелгән аят. Син яратсаң мине бу җирләрдә, Бердән-берең генә итеп ярат. Сөю бит ул дөнья яралганда, күктән җиргә төшерелгән аят. Син яратсаң мине бу җирләрдә, Бердән-берең генә итеп ярат. Бер-беребез өчен яралганбыз. Мин ышанам һаман очрашуга. Фатихасын күкләр бирер әле, күкләр риза безнең кавышуга. Сөю бит ул дөнья яралганда, күктән җиргә төшерелгән аят. Син яратсаң мине бу җирләрдә, Бердән-берең генә итеп ярат. җирләрдә Бердәнберең генә итеп ярат. Бәйрәм белән, Казан, бәйрәм белән, хөрмәтле милләттәшләр, кунаклар! Исән-имин булыгыз, гаиләләрегездә тынычлык булсын, ил-көннәребез тыныч булсын, дөньяларда матурлык булсын. Амин. Киләсе елларыбыз матурлык белән һәм икмәкле еллар булсын. Бәйрәм белән! Рәхмәт! Бер-беребез өчен яралганбыз, Күктә кавышкан бит җаннарыбыз. Бер-берсен тапсын йөрәкләрдә, Сөешеп лә туймас мәлләребез. Сөю бит ул дөнья яралганда, Күктән җиргә төшерелгән аять. Син яратсаң мине бу җирләрдә, Бердәнберең генә итеп ярат. Сөю бит ул дөнья яралганда, Күктән җиргә төшерелгән аять. Син яратсаң мине бу җирләрдә, Бердәнберең генә итеп ярат. Син яратсаң мине бу җирләрдә, Сөю җыры гына итеп ярат. Зәйнәп Фәрхетдинова! Зөфәр Билалов. Рәхмәт, дусларым. Якыннарым, туганнарым. Хөрмәтле милләттәшләрем, бәйрәм белән! Тал хәлләрен таллар белми, имәннәр белмәс инде. Тал өчен тал бөгелмичә, имән бөгелмәс инде. Тал хәлләрен таллар белми, имәннәр белмәс инде. Тал өчен тал бөгелмичә, имән бөгелмәс инде. Диюләре нәрсә ул? Утка кермәгәннәргә сөйләмә лә хәлләреңне, кайгы күрмәгәннәргә. Ул диюләре нәрсә ул? Утка кермәгәннәргә сөйләмә лә хәлләреңне, кайгы күрмәгәннәргә. Күрсәтсәң дә күрсәт яшен хәлеңә кергәннәргә, бирешмә дип бер сүз белән юата белгәннәргә. Күрсәтсәң дә күрсәт яшен хәлеңә кергәннәргә, бирешмә дип бер сүз белән юата белгәннәргә. Ут диюләре нәрсә ул? Утка кермәгәннәргә сөйләмә лә хәлләреңне, кайгы күрмәгәннәргә. Ут диюләре нәрсә ул? Утка кермәгәннәргә сөйләмә лә хәлләреңне, кайгы күрмәгәннәргә. Казан! Татарстан! Бәхетле булыгыз! Хөрмәтләрем! Бергә булыйк! Бәхетле булып яшәргә бу якты дөньяларда! Тал янына тал утыр, бергә бер Җилсез генә булмый җәйләр, бергәләп бөгелсеннәр. Тал янына тал утыр, бергә бер Җилсез генә булмый җәйләр, бергәләп бөгелсеннәр, бергәләп. Ут диюләре нәрсә ул? Утка кермәгәннәргә сөйләмә лә хәлләреңне, Илшат Шәйхриев Карамәтдинов менә бүгенге бу безнең өчен иң кадерле булган бәйрәм бездә. Кадерлик, кадерен белик. Бер-беребезнең кадерен белеп яшик. Бу дөньяда, әлбәттә, бүген менә шунда сәхнәгә чыккан нинди байлыгыбыз, хәзинә бит. Сезнең алдыгызда чыгыш ясаган артистларыбыз, ул безнең илебезнең хәзинәсе. Сез, халкым, иң кадерләрем һәм хәзинәм. Менә шушы югалмасын. Шушы бәйрәмнәребез һәм, әлбәттә, шуны дәлилләп тора торган матур эшләр булсын. Ә замана ул урында тормый инде. Бара да бара, алга. Бары тик матурлыкка, киләчәккә яхшы эшләргә юл алыйк. Кимә калфак бәйлә чәчәк, чәчәк бәйли торган чак. Уйнасак, көлсәк шушы чак, үтә безнең рәхәт чак. Ай, замана, замана үтеп бара. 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 Күгәрчен ояда, оялары пыяла, күгәрченнәр кебек көлә, яшик дуслар дөньяда. Ай, замана, замана үтеп бара. Ай, замана, замана үтеп бара. Ай, замана, ай, замана үтеп бара. Ey яшь чагым, яшь чагым, яшь чагым, җүләр чагым, шул яшь чагым, чәчәк чагым, әйләнеп кайтса тагын. Ай, замана, замана үтеп бара. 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 Кимә калфак бәйлә чәчәк, чәчәк бәйли торган чак. Уйнасак, көлсәк шушы чак, үтә безнең рәхәт чак. Ай, замана үтеп бара бергәләп. Ай, үтеп бара. Ай, замана, замана үтеп бара. Ай, замана, замана үтеп бара. Казан. Бик шатмын бүгенге очрашуга. Ай, замана, замана үтеп бара. Ай, замана, замана үтеп бара. Татарстанның халык артисты Зәйнәб Фәрхетдинова. Замана үтеп бара. Ай, замана, замана үтеп бара. Ай, Үтми генә торсын әле. Бәйрәм белән! Зәйнәб Наша Фәрхетдинова. праздничная трансляция продолжается. Гостей и жителей все больше и больше становится здесь на площадке перед театром имени Галиаскара Камала. И рядом со мной народная артистка Республики Татарстан, художественный руководитель ансамбля танца Казани Казанской городской филармонии Чулпан Закирова. Чулпан, здравствуйте, с праздником! Здравствуйте, с праздником всех! Чулпан, я, если не ошибаюсь, вы из творческой семьи, и наверняка большая часть вашей жизни проходит 30 августа именно на концертных площадках. Расскажите, что для вас 30 августа? Конечно, вот э, творчество наше татарское, национальное творчество, это часть всей моей жизни. Вот эти праздники, я как будто себе не представляю уже отдых в праздничные дни. Мы, как все творческие люди, конечно, в праздничные работаем, а в будни отдыхаем. Но это же здорово. Наша жизнь всегда праздник. Вот такие вот национальные, вот такие вот проникнутые до глубины души праздники очень нужны народу, так как мы в эти моменты вспоминаем наши глубины, наслаждаемся нашим национальным искусством и проникаемся тем, откуда мы родились, что дали нам наши дедушки, родители. И вот эта культура в нас еще больше возрождается и расцветает. Чулпан, вы также являетесь режиссером больших массовых мероприятий, таких как вот «Уйнагыз гармунда», «Играй гармонь», также всероссийских сабантуев по всей России. Расскажите, э, как удается вот сохранить эту татарскую самобытность, идентичность и как э, отзываются о татарской культуре э, в регионах России? Вы знаете, мне кажется, самое главное э, придумать и создать то, что тронет до глубины души. А что стоит чуть-чуть, вот татарда әйтмешли кылларын тиеп китәргә, и вот эти тронутые струны, они начинают петь, расцветать. И вот когда ты э, коснулся и вызвал эти эмоции у э, людей, любящих свою культуру, это невозможно, это не может не отозваться. И это все цветет, растет. Объемы в регионах приобретают невероятные, колоссальные э, результаты. Конгресс татар общается с нашими соотечественниками по всей России, по всему миру. Естественно, они очень ждут наших праздников, они очень этим наслаждаются. Им нужны наши татарские песни, танцы, наша музыка. И, конечно же, ваши пожелания всем э, татарстанцам. Пусть всегда в вашей душе будет звучать татар моңы. Это очень важное, это очень глубокое, и это очень родное. Амин шулай булсын. Бәйрәмебез дәвам итә. Бәйрәмнәр белән, кадерле дуслар! Гармун алдым кулыма ла, чыктым урам юлына. Кызлар белән таныштыр дип, куштым мин гармуныма. Кызлар белән таныштыр дип, куштым мин гармуныма. Кем җырлый, кем бии, ә без ә, бирегә килгән кунакларыбыз белән таныша барабыз. Таныш булыгыз Кукмарадан Илгиз Зарипов. Исәнмесез, Илгиз абый. Исәнмесез, хөрмәтле Казан халкы, килгән кунаклар. Ә, Сез ә, халык ансамблен җитәклисез. Бүген чыгыш ясадыгыз, ничегрәк кабул итте сезне аудитория? Э, Мин э, Баламишки гармунчылар ансамбленең җитәкчесе. Безнең ансамбльдә егермеләп гармунчы. Э, Бүген чыгыш ясадык, бик матур итеп уйнадык, җырладык. Халык бик ошатты, безгә кушылып җырлады, биеде. Бик канәгать алар да бездә. Ә, Ансамбльдә яшьләр бармы соң? Яшьләрне өйрәтәсезме гармун уйнарга? Ансамбльдә менә безнең барлыгы 20 кеше, яшьләр 8 укучыбыз бар. Яшьләр килә, өйрәнәләр, булдыралар. Менә элек-электән Казанга килү ул бәйрәмгә тиң иде. Ә менә хәзер ничегрәк? Казанга килү инде ул безнең өчен зур шатлык инде ул. Ул көнне инде без көтеп алабыз. Ул көнне йокламыйбыз да хәтта. Дәртләнеп, шулай итеп э, Казан халкына үзебезне күрсәтергә, үзебезнең күп бараягы моңнарын күрсәтер өчен ашкынып, дәртләнеп киләбез. Э, Менә хәзер сез инде уйнагыз гармуннар. Бәйрәмдә катнашасыз. Тагын нинди планнар корып куйдыгыз? Алла бирсә, әле без кайткач менә бүген Кукмарада зур бәйрәм була безнең площадь, Комсомол площадында. Шунда чыгыш ясыйбыз. Һәм дә инде безнең э, Кукмара районы авылларында кичке уеннар була. Һәрбер авыл безне чакыра, шунда катнашабыз. Уңышлар теләп калабыз алайса, бәйрәмнәр белән. Рәхмәт, бәйрәм белән. Бәйрәмебез дәвам итә. Биектаудан килгән кунакларыбызга, дусларыбызга да сүз бирик. Исәнмесез. Сезнең коллективыгызның исеме ничек? Исәнмесез, Сердәш фольклор ансамбле. Нинди фикерләрегез бәйрәм буенча? Бәйрәм бик күңелле, бик матур. Милләтебезнең шундый бәйрәме булуга без бик шатбыз, бик горурланабыз. Безгә бик ошый. Без тәҗрибә уртаклашабыз. Калганнарны күреп сокланабыз. Төрле республикабызның төрле төбәкләреннән килгән тамашачыларыбыз, катнашучыларыбыз белән без горурланабыз. Ничәнче ел катнашасыз Уйнагыз гармуннар фестивалендә? Уйнагыз гармуннар фестивалендә гармунчылар төркеме инде берничә ел рәттән катнаша. Менә Сердәш фольклор ансамбле без әле беренче елны катнашабыз. Һәм без бик шатбыз бу катнашуыбызга. Биектау районында менә милли мөхитне саклау, мәдәниятне саклау буенча нинди эшләр алып барасыз? Бик бик күп бик күп чаралар үткәрәбез. Миллилекне саклауга гомумән зур игътибар бирәбез. Бик яшь буыннарга калдырырга тырышабыз. Барлык авылдагы гореф-гадәтләрне, йолаларны саклау калу өстендә эшлибез. Бик зур рәхмәт, теләкләрегез безнең ниләрегез өчен. Бик зур рәхмәт. Виктор Агапов, Владислав Агапов, Газинур Равилов. Яр Чаллыдан килгән баянчыларыбыз. Бәйрәмебезне янәдән кунакларыбыз чыгышы белән дәвам итәбез. Омск шәһәреннән килгән кунакларыбыз. Умырзая халык татар башкорт фольклор ансамбле. Риммага? Җырлап бирсен! Әйдә, Римма, безнең бер Себер көен җырлап бирче. Күленең буйларын муеллы агасы кар кебек. Беребез моныда, беребез аныда. Сатлык маллар кебек. Әй, Илшат кем булды? Нинди җәза бирәбез Илшатка? Тамак төбеннән җырлап күрсәтәен, яме? Подождите, мы не готовы. Умырзая халык фольклор ансамбленә алкышлар бүләк итик әле. Рәхмәт сезгә Омск шәһәреннән килгәнегез өчен. Тавы биек алма тәгәрәтергә, күңелле соң авыллар. Әйдәгез әле үзләренә көчле алкышлар бүләк итик әле, дуслар. Даже если вы сегодня решите остаться дома, то ТНВ не даст вам скучать и позволит полностью окунуться в эту невероятную праздничную атмосферу. Наш праздничный эфир начался со специальных выпусков утренних программ «Манзара» и «Здравствуйте» сразу после фестиваля «Игра и гармонь». Здесь же начнется концерт участников фестивального движения «Наше время» Безнең Заман. Вечером мы покажем фрагмент праздничного концерта артистов татарской эстрады, организованный Болгар Радиоса. А финальным подарком для вас станет трансляция великолепного концерта у Центра семьи «Казан» с участием звезд татарской и российской эстрады. Берничә мизгелдән гармунчылар колоннасы Спас манарасына таба юнәләчәк. Анда да сәгать 2дә концерт көтелә. Бөтен гармунчылар яратып татар халык җырларын башкарачак. Бәйрәм белән! Төшләремә керәле бер. Шәмдәлләрдә сүнә шәмнәр. Ургый кайный хәсрәтемнең дулкыннары. Тамарып көтеп торган упкыннары. Кайнар утта яна, бозылса кала. Михалитим микән, ничек микән, тормыш дулкыннары. Мин бит ялгыз торнам, зинһар араштырма. Михалитим микән, ничек микән, тормыш дулкыннары. Әйдәгез, бәйрәм белән котлап, бер-беребезгә кулларны күтәреп кул чабыйк әле. Таулары ташлар, ишелер күк. Барыр юлым, киселер күк. Бәхет диеп атармын, барыр эшем. Коткаручым бул әле мин, сиңа рәшәм. Китте. Кайнар утта яна, Михалитим микән, ничек микән, тормыш дулкыннары. Мин бит ялгыз торнам, зинһар араштырма. Михалитим микән, ничек микән, тормыш дулкыннары. Михалитим микән, ничек микән, тормыш дулкыннары. Бәйрәм белән, чын күңелдән, чын йөрәктән. Бүген безнең татар дөньясының зур бәйрәме. Казан! Нурлат якларыннан кайнар сәлам! Әйдәгез бер биибез. Сезнең белән биесәм ярыймы? Ярыймы, юкмы? Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең алда җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ай, җаный, ай, җаный, сезгә нинди җыр кирәк? Кәефләр ничек? Уфа Казан юлларының баганалары чыршы. Уфа Казан юлларының бергәләп җырлыйбыз. И. Башларына моңнар төшсә, сездә булырсыз җырчы. Ай, җаный, сездә булырсыз җырчы. Әйдәгез татарча биибез, татарча. Түгәрәк, түгәрәк. Түгәрәк, давай, түгәрәк, түгәрәк. Түгәрәк, түгәрәк. Ай, маете. Ай, маете, маете, маете дә җәй җитә. Маете дә җәй җитә. Маеткәнгә кайгырмагыз, безнең яшь көннәр үтә. Ай, җаный, безнең яшь көннәр үтә. Бәйрәм белән. Безнең юллар куелган карап үтәргә кирәк. Безнең юллар куелган карап үтәргә бергәләп. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән Татарстанда сирәк. Ай, җаный, татар халкында сирәк. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән татар халкында сирәк. Ай, җаный, ай, җаный, сезгә Тямаев кирәк. Тямаев кебек рәхәтләнеп Татарстанда матур гына яшәргә кирәк. Татарстан, Казан, Нурлат вперед давай! Барыгызны да бүген бәйрәм белән чын күңелдән, чын йөрәктән тәбрик итәсе килә. Әйдәгез, бәйрәм булгач, бәйрәм булсын, әйме? Түгәрәк ясыйк әле, нормально бер татарча биеп алыйк әле. Әйе. Без бит татарлар рәхәтләнеп татарча сөйләшергә тиеш, татарча биергә тиеш, татар телендә яшәргә тиеш. Әйдәгез, түгәрәк, түгәрәк, нормально гына, давайте, давайте, давайте. Егетләр, чыктык барыбыз да, киттек, киттек, киттек. Мин дә чыгам сезнең белән биим. Вот, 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 вот. Әйдәгез, түгәрәк, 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 түгәрәк. Түгәрәк. Безнең егетләр кая, Альбертлар? Әйдә, давай, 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 давай. Абый, кит әле алдан, пожалуйста. Алдан, алдан кит әле, абый. Алдан, алдан кит әле, пожалуйста. Вот, нормально гына, во. Менә шулай. Вот, сезнең белән биисе килә. Сәлам, Казан! Все, кулларга тотыныштык, кулларга тотыныштык, кулларга, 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 кулларга. Әйдәгез, әйдә, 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 кулларга тотыныштык. Әйдәгез, әйдә, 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 әйдә. Татарча биибез, чын күңелдән, чын йөрәктән. Гуләй, татарлар, гуләй! Башымда кәләпүш, аягымда чабата. Башымда кәләпүш, аягымда чабата. Чабата кигән егетне әбиләр бик ярата. Чабата кигән егетне әбиләр бик ярата. Биеп чынлыккан аяклар армияләрдә дамыйлар. Биеп чынлыккан аяклар армияләрдә дамыйлар. Биеп белмәгән кызлар кияүгә алмыйлар. Биеп белмәгән кызлар кияүгә алмыйлар. Нинди ансамбльләр бар, чыксыннар. Берне бас, аннан икенчене бас, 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 берне бас, аннан икенчене бас. Тәнекигә сикереп төш, биемичә ярамас. Тәнекигә сикереп төш, биемичә ярамас. Түгәрәк, түгәрәк биибез. Аягыңда чүәң, шул мәлдә сөйгән җан, җан сөйкемле сөяң, шул мәлдә сөйгән җан, җан сөйкемле сөяң. Казан! Бәйрәм белән! Бияле, бияле, би бисеннәр. Бияле, бияле, би бисеннәр. Дуслар кушылып бисен, дошманнар киенсеннәр. Дуслар кушылып бисен, дошманнар киенсеннәр. Аягыңда итеген американский икән. Аягыңда итеген американский икән. Сикереп, сикереп биюләр, сайсканский икән. Сикереп, сикереп биюләр, сайсканский икән. Киттек. Бәйрәм белән, Татарстан! Татарлар, биибез! Чын күңелдән! Итекләрең бер дә әллә кешем ал икән. Итекләрең бер дә әллә кешем ал икән. Биюләрең бигрәк матур, сиңа тиңнәр бар микән? Биюләрең бигрәк матур, сиңа тиңнәр бар микән? Ялтыр-йолтыр итеп тора. Бии белми дисең мәллә, ник ярыңа ташланып, кулларны күтәрде. Биибез чын күңелдән. Мин дә биим, син дә бии, бер парлап биик мәллә. Мин дә биим, син дә бии, бер парлап биик мәллә. Син дә ялгыз, мин дә ялгыз, бер ян сөйик мәллә. Син дә ялгыз, мин дә ялгыз, бер ян сөйик мәллә. Тамак әйтеп такына, тамагыбыз такына, тамак әйтеп такына, тамагыбыз такына. Гаиләмез безнең дип яшәр чакына, гаиләмез безнең дип яшәр чакына, гаиләмез безнең дип яшәр чакына, гаиләмез безнең дип яшәр чакына. Татарстан бәйрәм белән! Кем Татарстанны ярата? Кем Татарстанны ярата, кулларны күтәреп кул чабабыз! Кем мин татар дип горурлана? Бәйрәм белән чын күңелдән. Тагын җырлыйммы? Нинди җырны? Сандугач? Юк, сандугач түгел дә. Әгәр дә кулларны күтәреп каты гына итеп кул чапсагыз, җырлыйм. Кул чабасызмы? Без беләбезме дигәндә? Әйдә, сандугач, 1, 2, 3, поехали! Үзебезнең Татарстан өчен, Казан өчен биибез! Казан күлләре! Бакча артындагы талда өздереп сайрый бер кош. Сайрый ул җәйләрдә генә, ишетелми көзен кыш. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә сине теләгемне. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Әйдә, әйдә. Син генә. Менә бу бәйрәм ичмасам. Сандугачым күңелдә эз калдырып, сайра иркәм син дә шулай. Әйдәгез кычкырып җырлыйбыз. Син генә. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә син теләгемне. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Так, син видеога төшерәсеңме? Әйдәгез бер фора күрсәтик әле. Ике кулны күтәрдек. Уңга, сулга. Иркәм килми, хәбәр бирми, сандугач та сайрамый. Йөрәккәем синнән башка башкаларны сайламый. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә син теләгемне, син генә аңлый аласың. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә син теләгемне, син генә аңлый аласың. Күрсәтегез әле, безнең Казан, Татарстан, татарлар ничек бәйрәм итә белә, ә? Менә болай кулларны күтәреп, оп. Нурлат якларыннан сәлам. Бакча артындагы талда өздереп сайрый бер кош, сайрый ул җәйләрдә генә. Әйдәгез кычкырып җырлыйбыз. Әйдә. Шунда супер. Әйдә, әйдә, сандугач, үтә син эзләрне, син генә аңлый аласың. Син генә аңлый аласың. Сау булыгыз, бәйрәм белән. Син генә аңлый аласың минем яшь йөрәгемне. Афәрин. Киләсе очрашуларга кадәр. Татарстанның атказанган артисты Фирдүс Тимаев! Көчлерәк! Бәйрәм белән! Дуслар, хәзер мин матурына иттереп кешечә киенәм. Ак күлмәк, кара чалбар, әйме матурына киенәм. Гармунымны алам да, теге Бауман, Бауманда сәгать янында барыбыз да очрашабыз. Сәгать янында рәхәтләнеп, бергә гармуннарда уйнап, җырлап, Кремльгә кадәр барабыз, анда да җырлыйбыз. Сөйләштекме? Ну, бер 10 минуттан, наверное, да? Ничә минуттан? Ничә минуттан барабыз? Тиздән, тиздән. Тиздән дип әйтик. Әй, все, мин киерәк киттем. Пока, молодцы, бәйрәм белән. Очрашуга кадәр. Бик зур рәхмәт, Фирдүс Тимаев. Кадерле тамашачыларыбыз, шуның белән Уйнагыз гармуннар халык иҗаты бәйрәменең беренче Татарстан Яңа гасыр һәм ТНВ Планета каналларының иҗат төркеме бүген шәһәребезнең барлык вакыйгалары үзәгендә без турыдан-туры эфирда эшләвебезне дәвам итәбез. Бүген республика һәм шәһәр көне уңаеннан Казанда бәйрәм гөрли. Мы вновь приветствуем вас. С минуты на минуту здесь начнется фестиваль творчества работающей молодежи «Наше время. Безнең заман», который проходит при поддержке президента Татарстана Рустама Минниханова и под эгидой Комиссии России по делам ЮНЕСКО. Концерт станет творческим подарком от самой талантливой работающей молодежи республики казанцам и гостям столицы в честь Дня Республики Татарстан и Дня города. Креативная молодежь покажет, что сотрудники серьезных организаций и предприятий поют и танцуют не хуже профессиональных мастеров искусств. Безнең заман, наше время эшләүче яшьләр телевизион фестиваленең җиңүчеләре катнашындагы бәйрәм концерты башланырга тора. Исегезгә төшерәбез, әлеге уникаль проект моннан 9 ел элек Татарстан Республикасы Президенты ярдәме белән гамәлгә керде. Аның максаты төрле оешмаларда, предприятиеләрдә, заводларда эшләүче яшьләрнең иҗади сәләтләрен ачу, хезмәт коллективларының дуслыгын ныгыту. Катнашучылар музыка, бию, нәфис сүз сәнгате буенча чыгышлар әзерли. В целом праздничные гуляния продолжаются и на других площадках. 2022 год объявлен годом цифровизации в Республике Татарстан. Новинкой года цифровизации является семейный фестиваль цифровых технологий «Татфьюча». Полным ходом он уже идет в парке Тысячелетий и продлится до 10 часов вечера прямо до салюта. В экстрим-парке «Урам» проходит фестиваль с классной и насыщенной программой для спортивной молодежи «Урам Фест». Безнең заман, наше время фестивале башланып китте. Аның күңелле мизгелләрен сезгә дә күрсәтәбез. Йолдызларга җитәргә Көч бир туган ил, Бердәмлек йөрәкләргә. Мы работой своею гордимся, Много в нас и задора, и сил, И гордимся великим единством, Нам его Татарстан подарил. Фестиваль — это вечная дружба, Труд и музыка, радость побед. Это ты, фестиваль, твой огонь, фестиваль, Дарит нам созидательный свет. Дай нам сил, земля, нам до звезд рукой подать. Дай нам сил, страна, в ногу с временем шагать. Дай нам сил, земля, нам до звезд рукой подать. Дай нам сил, страна, в ногу с временем шагать. Дай нам сил, страна, в ногу с временем шагать. Встречай, любимый праздник, Татарстан, вновь утверждай нам истину простую. Когда мы говорим «Безнен заман», все предприятия республики ликуют! Хәерле көн, кадерле дуслар! Сәлам, казанлылар һәм Татарстаныбызның яраткан кунаклары! Добрый день, уважаемые казанцы! Добрый день, уважаемые татарстанцы, а также гости нашей замечательной столицы. Сегодня, по уже доброй сложившейся традиции, здесь, на этой площадке, после замечательного праздника национального достоинства и веселья, играя гармонь, мы продолжаем, подхватываем эстафетную палочку. И вот уже пятый раз на этой площадке мы проводим концерт победителей фестиваля «Безнен Заман», фестиваль творчества работающей молодежи. И сейчас перед вами на сцене стоят наши главные промышленники, бюджетники, работники образования и прочее, прочее, прочее. Люди, которые никак, никакого отношения в профессиональном точки зрения не имеют отношения к творчеству, но на самом деле очень и очень творчески, профессиональный. И мы рады, что этот фестиваль проходит под поддержкой президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова, а также под эгидой организации ЮНЕСКО в Российской Федерации. Это значит, что наш фестиваль признан на международном уровне. И в этом году нашему фестивалю исполняется 10 лет. Бүген концертыбыз масштаблы һәм күңелле булачак. Масштаблы, чөнки сәхнәбездә 11 муниципаль районнан 16 предприятие һәм оешма вәкилләре. Ә күңел түренә кереп калырлык булуы үз хезмәт өлкәләрендә чын иң якты теләкләрен чынга ашыру белән бәйле, дуслар. Особой ценностью для участников и организаторов фестиваля является внимание и поддержка руководства республики этого замечательного фестиваля. И позвольте сейчас пригласить на эту сцену почетных гостей нашего праздника. Заместителя премьер-министра Республики Татарстан, министра промышленности и торговли Республики Татарстан Олега Владимировича Коробченко. И председатель Федерации профсоюзов Республики Татарстан Елена Ивановна Кузьмичева. Добрый день, наши дорогие татарстанцы, жители и гости нашей республики. Сегодня, так сказать, в день рождения нашего Татарстана мы здесь все собрались и принимаем мероприятия. Кто-то на сцене, кто-то смотрит, кто-то отдыхает. Всех еще раз с праздником. От себя лично, от нашего курирующего Министерства промышленности, я хотел бы сказать организаторам большие слова благодарности за организацию, проведение мероприятия, за то, что подталкивают наши компании, наших промышленников для формирования творческих коллективов. На сегодняшний день, помимо того, что люди ходят на работу, зарабатывают деньги, они должны получать чувство радости от своей работы. И когда наша молодежь, работающая, творчески одаренная, начинает влюблять в себя, в свое предприятие, всех работников, это очень, очень хорошо. И то, что сегодня на сцене представлены коллективы и Туполева, и КАМАЗа, и Аммония, и сельского хозяйства, это многого стоит. Ребята, вы молодцы, спасибо огромное. Вы делаете для промышленности большую поддержку. Хочу сказать слова благодарности нашим жителям и гостям города, гостям республики за то, что пришли, сегодня находитесь с нами. Хорошая погода радует. Скоро начинается 1 сентября. Все идем в школы, в институты. Поэтому наслаждайтесь последними днями лета. Всех еще раз с праздником, друзья! Дорогие татарстанцы, дорогие казанцы, гости нашего прекрасного города Казань. От имени Федерации профсоюзов Республики Татарстан я поздравляю вас с Днем города, с Днем Республики Татарстан. В Татарстане многонациональный народ, который чтит свои традиции и культурные ценности. И именно такой фестиваль «Безнең заман», именно зрителями которого вы и сегодня станете. На сцене стоят простые работники наших организаций и предприятий, и они покажут вам свое мастерство, свой талант. На наших предприятиях работает замечательная молодежь, у нас замечательные коллективы, которые чтят свои традиции, которые передают опыт молодому поколению. Дорогие друзья, будьте счастливы, с праздником вас, мирного вам неба над головой, благосостояния, на благо нашей родной республики Татарстан. С праздником, Байрам белән! Спасибо за добрые слова, аплодисменты выступающим. Ну а сейчас наши ребята действительно, они хоть и не профессиональные артисты, но волнуются по-профессиональному. Предлагаем им спуститься за кулисы и подготовиться к началу нашего концерта. Ну а вы, уважаемые гости, уважаемые зрители, помните, что перед вами настоящие работники, работники промышленности, учителя, сварщики, строители, авиастроители, нефтяники. И сейчас они перед вами будут выступать. Поддержите их чуть побольше, чем профессионалов. Үз хезмәт өлкәләрендә чын профессионал. Мамадыштан килгән кунакларыбыз белән танышабыз. Исәнмесез, сезнең Мамадыштан икәнегезне беләбез. Ә сез нинди һөнәр ияләре? Исәнмесез, бүген без биредә мәгариф бүлеге командасын тәкъдим итәбез. Димәк, укытучылар. Әлбәттә, укытучылар, тәрбиячеләр, хисапчылар, барысы да менә мәгариф бүлегендә эшләүчеләр. Менә эшлисе дә бар бит инде, чыгышларга да әзерләнәсе бар, репетицияләр. Гомумән, вакыт ничек табырга? Әлбәттә, чыннан да бик авырга туры килә кайвакыт, чөнки инде репетиция репетицияләрне эштән соң ясарга туры килә. Ләкин менә шул на мөмкинлектән файдаланып әйтәсе килә, бик зур рәхмәт әти-әниләргә, ирләргә, хатыннарына, аларны аларны репетициядә булган вакытта балаларны карап, Әби бабайларга оныкларны карарга. Әйе, аларга мөмкинлек биргән өчен, аларның булышлыгы белән генә, әлбәттә, менә шушы репетицияләр булып чыга. Ә мөмкинлекләр дигәннән, район, шәһәр булышамы сезгә? Ниндидер мөмкинлекләр тудырамы бу бәйрәмдә чыгыш ясарга? Әлбәттә инде, менә безгә транспортны да район бирә, әлбәттә, район безгә булыша. Безнең менә үзебезнең иҗат белән район башлыгы Анатолий Петрович бик нык кызыксына. Ел саен әзерләнергә дә, ул безгә матди ярдәмне дә күрсәтә. Һәрвакытта да безнең ничек әзерләнәсез, ничек барып кайтасыз, ул һәрвакытта да менә белеп тора инде. Икенче елга да биредә очрашырбыз. Әлбәттә. Бәйрәм белән. Бәйрәм белән. Яшисең килеп яшә, гомерең буе яшә син, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Диңгезләр сиңа сай булсын, дусларың гел бай булсын. Ходайның рәхмәте белән эшләрең гел җай булсын. Гомерең буе яшә син, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Гомерең буе яшә син, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Белән янәшә. Гомерең буе яшә син. Дустыңа, туганнарыңа, илгә ышаныч булсын. Алдагы көннәрең өчен күңелең тыныч булсын. Гомерең буе яшә син, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Гомерең буе яшә син, бәхет белән янәшә. Яратасың килеп ярат, яшисең килеп яшә. Яшисең килеп яшәргә, эшлисең килеп эшләргә, яратасың килеп яратырга. Безнең заман, наше время фестивале концерты дәвам итә һәм минем янда Чүпрәледән килгән катнашучылар бар. Исәнмесез, үзегез белән таныштырыгыз әле. Исәнмесез, без Чүпрәле районының Татарстан Яңа гасыр яшьләр оешмасыннан булабыз. Татарстан Яңа гасырны безнең заман фестивалендә тәкъдим итәбез. Сезнең оешмада нинди һөнәр вәкилләре бар? Без инде яшьләр оешмасы, безнең оешмада Чүпрәленең яшьләре, анда төзүчеләр дә, укытучылар да, воспитательләр дә бар, ут кертүчеләр дә, төрле һөнәр ияләре дә бар. Ничәнче тапкыр катнашасыз безнең заман фестивалендә? Безнең оешма инде бу фестивальнең беренче көннәреннән бирле 10 ел дәвамында катнаша. Без инде нәкъ менә үзем, мәсәлән, үзем 2 ел, икенче бу өченче ел була инде катнашуыма. Менә минем белән бергә бастыручы җегетләр, кызлар 5-4 ел катнашалар бу бәйгедә. Сезнең теләкләрегез нинди безнең тамашачыларыбызга, татарстанлыларга? Иң мөһиме исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, иминлек, гаилә бәхете, гаилә тынычлыгы телибез. Ваши пожелания татарстанцам? С праздником, дорогие татарстанцы! Самое главное — здоровье, благополучие, и пусть все мы будем счастливы сегодня и всегда. Спасибо. Наш праздник продолжается. Танцевальный ансамбль «Аммоний». Ваши аплодисменты, город Менделеевск. Вот так вот. Днем на производстве, днем химическая реакция, а вечером творческий процесс. Мы с большим удовольствием приглашаем наших почетных гостей, которые прибывают сюда к нам на наш праздник. И сейчас на эту сцену мы приглашаем министра по делам молодежи Республики Татарстан Тимура Джавдетовича Сулейманова. А также исполнительного директора Фонда поддержки и развития культуры при президенте Республики Татарстан, народный депутат Нурия Минахматовна Хашимова. Хәерле көн, исәнмесез, здравствуйте! Поздравляю вас, нас всех, с праздником татарстанцев. Поздравляю с тем, что они татарстанцы и радуются сегодняшнему дню. Те, кто приехали к нам из других регионов, мы приглашаем вас задержаться на подольше. Оставайтесь завтра, послезавтра. Особенно те, кто молоды и молоды душой. У нас есть такое высказывание: где бы ни родился, в Татарстане пригодился. Вы видели, как прекрасно себя показывают наши профессионалы. Это сотрудники различных предприятий, которые не просто профессиональны в своем мастерстве, но еще и классные, здоровые духом, интересные, яркие, зажигательные. Поэтому вы можете представить, какая здоровая атмосфера царит на производстве. А это залог, безусловного, сильного Татарстана. Дуслар, бәйрәм белән, бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Хәерле көн, хөрмәтле казанлылар, республикабыз кунаклары. Барыгызны да бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Чыннан да нинди матур итеп бүген бәйрәмгә җыелганыгыз. Күңелләрегез һәр вакыт шулай көр булсын, сәламәт булыгыз, гаиләләрегездә иминлек булсын, илләребез тыныч, матур булсын. Шушылай бердәм булып, бергә булып эшләгәндә, яшәгәндә без матур нәтиҗәләргә ирешербез. Ә инде безнең бүген сәхнәдәге безнең заман кызлары, егетләре, алар хезмәттә дә, җырда да үзләрен сынатмыйлар. Шундый матур итеп эшлиләр, матур итеп гаиләләр корып, матур күрсәткечләр белән яшиләр һәм сезгә дә күңел күтәренкелеге бүләк итеп чыгышлар ясыйлар. Сәламәт булыгыз, бәйрәм белән барыгызны да. Тимур Джавдетович, Нурия Минахматовна, бик зур рәхмәт. Спасибо за хорошие слова. Бик зур рәхмәт җылы матур сүзләрегез өчен, дуслар. Ну а сейчас, как вы понимаете, все-таки Безнең заман, наше время — это все-таки фестиваль. А у каждого фестиваля, понятное дело, есть свое жюри. И мы рады, что наше жюри, наше, ну скажем так, высокопрофессиональное жюри возглавляет профессионал высокого класса. Народная артистка Республики Татарстан, заслуженная артистка Российской Федерации, председатель жюри фестиваля Безнең заман Резеда Галимова. Казаным, син минем ак-зарым, син минем савабым, шатлыгым, газабым. Казаным, син шигъри азаным, син минем иманым, биш вакыт намазым. Казан, Казан, ак диварлар, балкый Казан, әллә каян, балкый Казан, әллә каян. Авасың бит, Сөембикә, әйдә үземә таян, әйдә үземә таян. Казаным, Казаным. каян. Казан, Казан, ак диварлар, балкый Казан, әллә каян, балкый Казан, әллә каян. Авасын бит, Сөембикә, әйдә үземә таян, әйдә үземә таян. Казаным, Казаным. Татарстан Республикасының халык артисткасы Резидә Галимова. Ну а наш праздничный концерт продолжает танцевальный коллектив Казанского авиационного завода имени Горбунова, филиал публичного акционерного общества «Туполев». За тебя, Родина-мать! Через тернии к звездам, через радости слезы мы проложим дорогу, и за все слава Богу. И останутся в песнях наши лучшие годы, и останется в сердце этот ветер свободы. Головы вверх, гордо поднять, за тебя, Родина мать, мы до конца будем стоять. За тебя, Родина мать, мы будем петь, будем гулять. За тебя, Родина мать, и за страну трижды ура. За тебя, Родина. Я люблю тебя, мама. Со мною прошла ты этот путь. Ты ведь верила, знала. Терпенье и воля все перетрут. Мама, как ты учила. Я верил, я бился, я шел до конца. Мама, мы победили. Я верил, я знал, что так будет всегда. Через тернии к звездам, через радости слезы, гордо реет над нами нашей Родины знамя. Головы вверх, гордо поднять, за тебя, Родина мать, мы до конца будем стоять. За тебя, Родина мать, мы будем петь, будем гулять. За тебя, Родина мать, и за страну трижды ура. За тебя, Родина. По полю иду, про себя шепчу. Я тебя люблю. По морю иду, тихо напою. Я тебя люблю. По небу летит журавлиный клин. Родина, я твой навеки сын. Где бы ни был я, сердце у меня. Родина, ты моя. Создатели «Крыльев Родины», команда Казанского авиационного института имени авиационного завода имени Горбунова, обладатель Гран-при фестиваля 2018 года. Ну а сейчас на сцене готовится к своему выступлению тоже команда, обладатель Гран-при фестиваля «Безнен Заман», неоднократный обладатель Гран-при фестиваля «Безнен Заман», команда государственного бюджетного учреждения «Безопасность дорожного движения». Встречайте! Инструментальный ансамбль Государственного бюджетного учреждения «Безопасность дорожного движения». Концерт фестивального движения «Наше время. Безнең Заман» продолжается. И рядом со мной народная артистка Республики Татарстан, заслуженная артистка Российской Федерации Резида Галимова. Резида, здравствуйте. Здравствуйте. Резида, вы являетесь председателем жюри фестиваля «Наше время. Безнең Заман». Расскажите, как ребятам серьезных профессий получается выступать наравне так же красиво, как и профессиональные мастера искусства? Да, вы правильно сказали. Люди, которые сейчас выступают на этой сцене, реализовались в своей жизни. У них есть у каждого своя профессия. Они работают в организациях и на предприятиях Татарстана, нашей любимой республики. Но у них еще есть уникальная возможность проявить себя в танце, проявить себя в песне, в вокале и иногда немножко даже пошутить, чем они и пользуются на этом фестивале. И будучи... Когда проходит вот этот фестиваль, очень интересно побывать на нем. И я всех любителей вот такого смелого поступка, как наши участники себя проявляют в этом фестивале, желаю посетить. Пусть посетят, пусть приходят в концертные залы, когда у нас это происходит, потому что действительно это очень интересно, это уникально. Люди, несмотря на то, что работают, отдают себя полностью рабочей, своей профессии, своей работе, но находят вот такое вот время для того, чтобы проявить именно себя вот в искусстве. И я думаю, что они счастливые, они становятся от этого богаче. И, знаете, у нас даже рождаются семьи после этого фестиваля, так что у нас очень даже молодое и хорошее будущее. 30 августа, День Республики. Какие у вас пожелания для татарстанцев? Вы знаете, это действительно очень праздничный день, очень счастливый день для меня лично, для сегодняшних участников. И, конечно, я хочу пожелать здоровья, счастья, любви. Пусть все мечты исполняются. И это большая ответственность и большая радость сегодня выступать на сцене около знаменитого театра. И я думаю, что мы охвачены вот этой радостью все-все-все. Большое спасибо. С праздником вас! Гомерлеккә бергә булмагач. Вокальный ансамбль акционерного общества «Аммоний». Наш праздничный концерт продолжает ансамбль «Ихлас», отдел образования Мамадышского муниципального района. Марийский танец. Мы продолжаем знакомиться с победителями фестиваля «Наше время» Безнең Заман. И, судя по костюмам, вы работаете на Казанском авиационном заводе, правильно? А кем работаете? Электромонтером. Распределитель работ. А вот несложно совмещать работу, репетиции, может быть, у вас уже и семья есть? На самом деле нам действительно не очень сложно. Мы совмещаем приятное с полезным. Везде успеваем и работать на работе, добиваться успехов, и в творческом плане тоже. А вам? Мне вообще нравится заниматься творчеством, поэтому все хорошо. С каким номером вы выступаете? Вот я видела вашу репетицию, там трюки какие-то производите. Первый наш танец — это был танец за родину, наша визитная карточка. А второй танец у нас более такой, он тоже, в принципе, в мире во всем мире, тоже за жизнь, но мы пока не будем раскрывать все наши карты, зрители, я думаю, будут очень удивлены. Сколько раз становились победителями? Пока один раз, но да, я думаю, в этом году мы очень хорошо постараемся и возьмем гран-при. Дай бог. Все впереди, а мы желаем вам удачи, с праздником. Спасибо большое. Ансамбль «Ихлас», Мамадышский отдел образования. Наш Татарстан многонационален, многонационально и творчество участников фестиваля «Безнен Заман». Вы видели татарские народные номера, русские народные номера, марийские народные номера. Ну и, наконец, молодежное крыло ТНВ «Тяк» Дрожжиновский район представляет чувашский народный номер. Дрожжиновский район. На сцену врывается танцевальный ансамбль акционерного общества «Аммоний». Варенька. Команда акционерного общества «Аммоний». Они ушли, но обязательно вернутся. Нашу праздничную программу продолжает вокальный ансамбль Казанского государственного казенного порохового завода с песней «Есаул молоденький». Задремал под ольхой Есаул молоденький, преклонил голову к доброму седлу. Не буди казака, ваше благородие, он во сне видит дом, мамку да ветлу. Он во сне видит дом, да лампасы дедовы, да братьев баловней, оседлавших ты, да сестрицу свою, девку дюже вредную, от которой мальцом удирал в кусты. А на окне наличники, гуляй да пой, станишники, черные глаза в окошке там гуляй да пой, казачий дом. Не буди атаман Есаула верного, он от смерти тебя спас в лихом бою. Да еще сотню раз сбережет, наверное, не буди, атаман, ты судьбу свою. А на окне наличники, гуляй да пой, станишники, черные глаза в окошке дом, гуляй да пой, казачий дом. Полыхнули кусты иван-чаем розовым, да со скошенных трав тянется туман. Задремал под ольхой Есаул на родине, не буди своего друга атаман. Задремал под ольхой Есаул на родине, не буди своего друга атаман. А на огне наличники, гуляй да пой, станишники, черные глаза в окошке дом, гуляй да пой, казачий дом. Черные глаза в окошке дом, гуляй да пой, казачий дом. Взорвалась творческим талантом команда Казанского государственного казенного порохового завода. На сцене многократные обладатели Гран-при «Безопасность дорожного движения», «Болгарский танец». Наш фестиваль можно спокойно называть фестивалем творчества народов мира. Команда бюджетного учреждения «Безопасность дорожного движения». Ваши аплодисменты. Бәйрәмебезне татар моңнары белән дәвам итәбез, дуслар. Казань Оргсинтез вокал квинтеты Җомга җыры белән. Бәйрәм белән! Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе, талларда. Тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе, талларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда. Сандугачым, очасыңмы, кипте инде күлләрең. Сандугачым, очасыңмы, кипте инде күлләрең. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Агыйдел камышларын, акрын искән җил селкетә. Агыйдел камышларын, кем аерылмый шулар белми аерылу сагышларын. Кем аерылмый шулар белми аерылу сагышларын. Агыйделләр дулкынлана, дулкынлана, дымлана. Агыйделләр дулкынлана, дулкынлана, дымлана. Басып сайран алысынса, сандугачта моңлана. Басып сайран алысынса, сандугачта моңлана. Әйдәгез әле бергәләп! Моңлы кичтә тальян гармуны кемнәр уйнатыр инде? Моңлы кичтә тальян гармуны кемнәр уйнатыр инде? Син булмагач күңелемне кемнәр юатыр инде? Син булмагач күңелемне кемнәр юатыр инде? Гармуныңны тартып уйна үрләргә менгәндә дә. Гармуныңны тартып уйна үрләргә менгәндә дә. Онтасым юк үлгәндә дә, гүрләргә кергәндә дә. Онтасым юк үлгәндә дә, гүрләргә кергәндә дә. Гүрләргә кергәндә дә. Вокальный квинтет первичной профсоюзной организации «Казань Оргсинтез». Ышан син җыры белән Рамил Шафиковны сәхнә түренә чакырабыз. Әлмәттән килгән талантлы егетебез. Хәерле көн, Казан! Бәйрәм белән! Hey! Тормышыма килеп кердең син, кояш нуры булып яктыртып юлымны. Кичәрбез тик бергә тормыш сынауларын, беркайчан җибәрмәм кулымнан кулыңны. Ышан син, югалмам юлларда, сынмамын җилләрдә, адашмам томанда. Тормышыбыз балкыр без бергә булганда, уртак бәхет сорыйк, сорыйк без Ходайдан. Ышан син, югалмам юлларда, сынмамын җилләрдә, адашмам томанда. Тормыш томанда. Тормышыбыз балкыр, без бергә булганда. Уртак бәхет сорыйк, сорыйк без Ходайдан. Ышан син, югалмам юлларда, сынмамын җилләрдә, адашмам томанда. Тормышыбыз балкыр, без бергә булганда. Бәхет сорыйк, сорыйк Ходайдан. Юлларда, җилләрдә, томанда. Ышан син, югалмам юлларда, сынмамын җилләрдә, адашмам томанда. Тормышыбыз балкыр, без бергә булганда. Уртак бәхет сорыйк, сорыйк без Ходайдан. Ышан син, югалмам юлларда, сынмамын җилләрдә, адашмам томанда. Тормышыбыз балкыр, без бергә булганда. Бәхет сорыйк, сорыйк Ходайдан. Рамиль Шафиков, управление Татнефтегазпереработка, город Альметьевск. А на сцене молодежное крыло ТНВ ТЯК Дрожжановского района. Бездә шулай, сездә ничек? Егетләр, әйдәгез үзебезне күрсәтик. Әйдәгез, әйдә! Кызлар, бирешмибез! Әйдәгез, әйдә! Молодежное крыло ТНВ ТЯК, Дрожжиновский район. Киек каз юллары җыры белән сәхнәбез түренә Галимуллин Марсельне чакырабыз. Түбән Кама шәһәре. Ну, концерт самый, вы предполагаете, что он все-таки идет в прямом эфире, и во время, так сказать, прямого эфира может случаться всякое. Ну, сейчас поищут трек, скажут, нашли, не нашли. Ну, дикие гуси, они такие, они прилетели, не прилетели, фонограмму не нашли. Песня-то про диких гусей практически. И мне подсказывают, что еще пока нет, да? Ну, хорошо. Как настроение? Прекрасно. Вы вот уверены, что вот сейчас на сцене именно нормальные рабочие на сцене, понимаете? Это учителя, это сварщики. А как танцуют, вам нравится? А как поют? Ну, значит, соответственно, с таким же настроением. Безнең заман, наше время фестивале биредә дүртенче яртыга кадәр дәвам итәчәк. Сез дә бирегә килеп, һәвәскәр артистларның чыгышларын күрә аласыз. Фестиваль эшче һөнәрләрен һәм предприятиеләрнең үзләрен дә таныта. Безнең заман, наше время безгә күпме талантлы яшьләрне ачты. Аларга күңелләрендә булган иҗади потенциалны ачырга ярдәм итте. Бүген без тагын бер кат моңа инанабыз. Напоминаем вам, что праздничные трансляции с разных площадок города вы можете видеть не только на телеканалах ТНВ Татарстан и ТНВ Планета, но также и на сайте tnv.ru, а также на нашей странице ВКонтакте. Вместе с тем увидеть, как празднует Казань и Республика Татарстан, вы можете и на наших мобильных устройствах с помощью приложения ТАТ-ТВР. Ә без кабат бөтен игътибарны сәхнәгә юнәлтәбез. А за окнами гроза, за окнами гремит, за окнами саду. Сирени мокрые, сирени мокрые, сирени мокрые, кого-то ждут. Дайте музыку, скорее музыку, скорее музыку, музыку. Все кувырком, туфли узкие, скинь туфли узкие, скинь туфли узкие и босиком. Уа-па-пай, уа-па-пай, уа-па-пара, уа-па-парара, уа-па-пара-пай. Уа-па-пара-пай, уа-па-пара-пай, сып-туру-туру-туру-туру-туру-буй-буй-бай. Уа-пара, уа-пе, уа-пара, уа-пе, уа-па, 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 уэ-уэ-уэ. Дождь без устали, мы без устали, мы с ним без устали втроем. Втроем. Как сережками, качая люстрами, качая люстрами, танцует дом. Дайте музыку, скорее музыку, скорее музыку, музыку, все кувырком. Сережками, качая люстрами, качая люстрами, танцует дом. Как сережками, качая люстрами, качая люстрами, танцует дом. Качая люстрами, танцует дом. Качая люстрами, танцует дом. Команда Государственного бюджетного учреждения «Безопасность дорожного движения». Ваши аплодисменты. Ә безнең бәйрәм концертыбызны Шарафиев Айрат дәвам итә. Алма кебек кызарма син. Хәерле көн, милләт, бәйрәмнәр белән! Һей, әйдәгез бер биеп алабыз. Оп! Синең көләч йөзләреңгә бер тутырып карыймчы. Син дә миңа назлап кара, күзләреңне алмашы, алма кебек кызарасың, ярамый да карарга. Әле бары язлар гына, иртәрәк бит алмага. Минем белән барасыңмы, чәчәк аткан бакчага? Яннарымда калырсыңмы, бергә тормыш башларга? Минем белән барасыңмы, чәчәк аткан бакчага? Яннарымда калырсыңмы, бергә тормыш башларга? Яшел булса да алмасы, көзләр җиткәч кызара. Бер тутырып карыйм әле. Зинһар өчен кызарма, язлар җиткәч алмагачы, безнең өчен аттымы? Мәхәббәтне таптык микән, әллә үзе таптымы? Минем белән барасыңмы, чәчәк аткан бакчага? Яннарымда калырсыңмы, бергә тормыш башларга? Минем белән барасыңмы, чәчәк аткан бакчага? Яннарымда калырсыңмы, бергә тормыш башларга? Оп! Кәефләр ничек, как настроение? Оп! Синең көләч йөзләреңгә бер тутырып карыймчы. Син дә миңа назлап кара, күзләреңне алмашы, алма кебек кызарасың, ярамый да карарга. Әле бары язлар гына, иртәрәк бит алмага. Минем белән барасыңмы, чәчәк аткан бакчага? Концерт работающей молодежи «Наше время», Безнең заман продолжается. И рядом со мной сотрудники Государственного бюджетного учреждения «Безопасность дорожного движения». Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Представьте, пожалуйста. Меня зовут Нияз. Ильназ. Вас как зовут? Евгений. Какой номер вы сегодня представляете? Сегодня мы представим номер «Лимончики». В нем мы будем танцевать и петь. Скоро все увидите сами. Какие у вас пожелания с Днем Республики, пожелания татарстанцам? Самое главное, здоровья желаю, чтобы не болели, всего было в достатке, все было хорошо. Чтобы не забывали традиции нашей республики многонациональной, чтобы также все весело проходило каждый год. Вот такие. И, конечно же, соблюдать. И, да, и как, пользуясь случаем, хотим бы напомнить гражданам, чтобы граждане наши соблюдали правила дорожного движения. Расскажите, как проходят репетиции у вас? Репетиции проходят в последнее время через день, потому что у нас начинаются выступления, готовимся. Как находите время вот, в плотном рабочем графике, находить время для творчества? Спасибо нашим коллегам, которые помогают нас, заменяют в этот момент. Вот, также мы свои выходные выходим, помогаем всем, трудимся, стараемся. Стараемся совмещать все вместе. Большое спасибо, успехов вам с Днем Республики. Праздником. Спасибо. Нам раскроет Татнефть. На сцене Мария Синчугова. Ехали на тройке с бубенцами, а вдали мелькали. Иҗат безне канатландыра, шуңа күрә ул бөтен җирдә булырга тиеш, сәхнәдә генә түгел, ул предприятиеләрдә, оешмаларда, заводларда да булырга тиеш. Татарстан Яңа гасыр һәм ТНВ Планета каналларының иҗат төркеме бүген көн дәвамында республиканың бәйрәм чараларын яктыртып барырга тырыша. Бу сәгатькә инде бик күп чаралар башланып китте. Хәзерге вакытта Камал театры янындагы мәйданда «Наше время» безнең заман фестивале гөрли. Хәзер сезне ТНВдан хәбәрләр чыгарылышын карарга чакырабыз. ТНВ Планета каналында Ватандашлар тапшыруы. Напоминаем вам, что праздничные трансляции с разных площадок города вы можете видеть не только на телеканалах ТНВ Татарстан и ТНВ Планета, но также и на сайте tnv.ru, а также на нашей странице ВКонтакте. Вместе с тем, увидеть, как празднует Казань и Республика Татарстан, вы можете и на ваших мобильных устройствах с помощью приложения ТАТ-ТВР. Искиткеч атмосфера биредә, яшьләргә афәрин диясе генә кала. Бу сәгатькә инде Кабан күле яр буенда милли кием халык костюмы фестивале башланып китте. Тат культфест заманча мәдәният фестивале быел урынын үзгәртте. Ул милли китапхана янында үтә. Якында гына Иске Татар бистәсендә Казан сөлгесе конкурсы старт алды. Менә шулай Казан гөрли, Казан бәйрәм рухында. На телеканале ТНВ Татарстан мы передаем слово информационной службе ТНВ. Каким увидели этот праздничный день корреспонденты новостей Татарстана, смотрите через мгновение. А зрителей ТНВ Планета приглашаем посмотреть выпуск программы «Ватандашлар», посвященный Миркасиму Гусманову. Праздник продолжается. Всех с Днем Республики Татарстан. Здравствуйте, это праздничный выпуск новостей Татарстана. Сегодня мы отмечаем главный государственный праздник – День Республики. Отмечаем его в 32-й раз. Декларация о государственном суверенитете Татарстана была подписана 30 августа 1990 года. Народные гуляния сегодня развернулись по всей республике. На сотнях площадках танцы, песни и угощения. Мы продолжаем показывать самые яркие моменты Дня Республики. В студии Милевша Кашапова работаем в прямом эфире. По случаю праздника к татарстанцам обратился Рустам Минниханов. Татарстан – это большая семья, и этот день объединяет нас теплыми чувствами к родной земле, где живем и созидаем, где строим планы на будущее. Мы чтим память предков и гордимся поколением победителей, освободившим мир от фашизма. Поддерживаем меры по защите людей и восстановлению мирной жизни на Донбассе. Благодаря созидательному труду татарстанцев при поддержке президента России Владимира Путина республика успешно развивается, входит в число регионов-лидеров. Успехи в экономике позволяют решать главную задачу – повышение качества жизни татарстанцев. Предмет нашей особой заботы – межнациональный и межконфессиональный мир и гражданское согласие. Многоликое соцветие культуры и религии выступает одним из наших неоспоримых конкурентных преимуществ. Этот год ознаменован 1100-летием принятия ислама в Волжской Булгарии и годом культурного наследия народов России. С Днем Республики Рустам Минниханов поздравил татарстанцев и в соцсетях. Президент выложил праздничный клип с хэштегом «Мы любим Татарстан». Ты любишь Татарстан. Мы любим Татарстан. Дружно скажем Татарстан. Минсины. Главное открытие дня – памятник основоположнику национального концертного искусства Рашиду Вагапову. Его именем названы улицы во многих городах, работает фонд его имени. Он поддерживает молодые дарования, проводится международный музыкальный фестиваль. Сегодня его память увековечили в бронзе. 5-метровую скульптуру установили в сквере у Татарской филармонии. Его песни давно в сердце татарского народа, а теперь его образ будет украшать центр Казани. Рашид Вагапов не только любимый артист татарского народа, но и настоящий символ дружбы двух регионов. На открытие приехали Рустам Минниханов и вице-губернатор Нижегородской области Олег Беркович. В сквере филармонии сегодня снова звучит золотой голос самого яркого солиста татарской песни. А в центре сквера бронзовый памятник Рашиду Вагапову, любимому певцу татарского народа. Он вошел в историю татарской культуры как один из ярких и самобытных исполнителей. Чье творчество всецело посвящено служению народа в это нелегкое время. В татарскую филармонию он пришел в 1941 году. Отсюда же уезжал на фронт с концертами. Гастролировал по всему Советскому Союзу и был востребован. Его не стало в 1962 году. Работал до последнего дня в своей любимой филармонии. У меня с ним есть и личная история. Когда мне было 7 лет, Рашид Вагапов со своими баянистами приезжал в мою деревню с концертом и даже ночевал у нас дома. Мама их вкусно накормила, а он еще раз пел лично для нас. Конечно, не только нам так повезло. За свою творческую жизнь Рашид Вагапов был всюду, где жили татары. Рашид Вагапов родился в Нижегородской губернии, но поклонники его творчества любили говорить о нем словами Максима Горького. Физически родился в Новгороде, духовно в Казани. Рашид Вагапов для нас тоже важный герой. Это один из тех символов содружества Нижегородской области и Республики Татарстан. Это не просто географическое соседство, это глубокая история. 6 лет назад в Нижегородской области были открыты бюсты сразу двум великим татарским певцам – Рашиду Вагапову и Хайдару Бигичеву. Новый памятник в Казани – первый и пока единственный в республике. Скульптура получилась большой и величественной, как личность Рашида Вагапова. Но сам он на ней скромно сложил в руки и с любовью смотрит в зал, как Рашид Вагапов в жизни. Безумно талантливый, но очень простой. Мой отец неоднократно с ним виделся, хотя будучи был еще ребенком. И, безусловно, все рассказы о нем были только восторженные. Рассказывал о нем как о очень искреннем, очень светлом человеке. И была долгие годы в нашей семье такая реликвия – фетровая шляпа, которая была оставлена Рашидом Вагаповым своим племянником. Его песни – это золотой фонд национального музыкального наследия. Десятки лет именно Рашид Вагапов оставался самым популярным татарским исполнителем. Он первым вывел народные песни на эстраду. Их запели не только дома. За высокую мораль и профессионализм исполнителя песни начали транслировать на радио. Они проникновенные, чувственные, они всегда дали воспитательные азы нашему поколению. И мы сами еще стараемся передавать все вот эти наши мотивы, наши чувства нашим детям, нашим внукам. Теперь дело Рашида Вагапова продолжают уже молодые исполнители. С 2004 года в Татарстане проводится фестиваль татарской песни имени Рашида Вагапова. Для молодых исполнителей большой эталон, и они должны брать пример от него, потому что это основа. Его голос давно в сердце татарского народа. Теперь и его образ будет украшать самое сердце республики. Рамиль Шайдуллин, Вадим Илларионов, ТНВ, Казань. Красочный и по-настоящему яркий праздник ко Дню Республики сегодня прошел во дворе 17-го дома по Мавлютово, Казани. Здесь завершилось благоустройство по республиканской программе «Наш двор». В итоге получилась не просто площадка, а настоящее общественное пространство с библиотекой «Сандуач», что в переводе с татарского «соловей». Поздравить жителей с таким событием приехал Рустам Минниханов, федеральный министр Ирек Файзуллин и даже народный артист России Александр Розенбаум. Спел ли федеральный соловей на открытии одноименной библиотеки, сейчас расскажет Юлия Гоголева. Жители этих 7 домов на Мавлютово празднуют День Республики у себя во дворе. Повод радостный. Работы по благоустройству территории по республиканской программе завершены. Поздравить жителей приехали президент, глава Минстроя России, мэр города и народный артист страны Александр Розенбаум. Мы сегодня с вами в одном из дворов, который благоустраиваем по программе «Наш двор». Их вообще по республике 1213. Жители двора не скрывают своей радости. Самые активные просят сфотографироваться с президентом. Давай, пошли. Нет, ничего не смотрим. Пошли, сейчас таймер. Теперь здесь и детская площадка для самых маленьких, для ребят постарше универсальная коробка для футбола и баскетбола. И все это утопает в зелени. Территория разделена на зоны, где каждый для себя найдет занятие по душе. Одним из важных пожеланий жителей перед благоустройством была просьба сохранить вот эту дубовую рощу. В итоге строители действительно не тронули деревья, тропинку между ними облагородили. Теперь здесь деревянный настил, а вокруг множество скамеек и навесов, чтобы прятаться от жары. Я здесь живу во дворе уже 32 года. Такого двора у нас никогда в жизни не было. Большую благодарность вообще выражаем. Все жители этого двора и ближайших, ну, прям мурашки у меня по коже от того, что настолько это все красиво. Я думаю, вот этот двор будет объединять наших соседей вокруг живущих. С обновленной прекрасной территорией и с Днем Республики жители микрорайона президент поздравляет уже со сцены. Главное пожелание Рустама Минниханова, чтобы двор берегли. Сил и средств сюда вложено немало. Чтобы вы берегли все это, чтобы все это работало для вас, для ваших детей. Ведь по большому счету каждый из нас выходит из дома, оказывается во дворе, и вечером тоже приходит. А те люди, которые уже немножко повзрослели, они где-то им надо быть, наши дети где-то должны быть. Поэтому это очень хорошая программа. Прекрасный двор появился вот на этой территории. Наверное, там многие, кто здесь живет, первые дни очень расстраивались, когда строительная площадка появилась. Но зато какой результат сегодня для вас, для ваших детей. В преддверии этого праздника мы много встречались, много обсуждали с вами, каким должен быть двор. И я хочу вас поблагодарить за то, что вы очень-очень-очень активные, очень-очень требовательные, очень-очень настойчивые и очень любящие свой город и свой двор жители. Я бываю в Казани ежегодно, практически уже на протяжении многих-многих-многих лет, не одно десятилетие. Я вижу, как хорошеет Казань с каждым годом. Казань недаром сегодня занимает, ну, я думаю, лидирующая или в тройке-то уж точно городов нашей страны. Конечно, поддержка Москвы, столицы, центральных органов власти, все это замечательно, но никогда ничего не случится, если в этом прежде всего не будут участвовать жители республики, жители города. И, конечно, вам очень повезло с настоящим руководством, и с Минтимер Шариповичем, и с Русланом Нургалиевичем, и с Ильсуром Раисовичем. Рядом с двором библиотека. Ее построили в 89-м и в этом году сделали первый капремонт. По условиям она теперь не уступает национальной библиотеке. Настоящее общественное пространство с концертным залом, коворкингом, станцией возврата книг, автоматической книговыдачей и маркировкой фонда. Это одна из самых посещаемых библиотек в городе. Это одна из самых посещаемых библиотек в городе. В год сюда приходят до 5000 жителей. Довольна, что рядом с домом есть такая возможность в шаговой доступности посещать библиотеку. Такой красивый ремонт сделали. Территорию перед библиотекой тоже облагородили. Новые дорожки, необычные клумбы, гамаки. Местные жители подарок ко Дню Республики уже оценили. Пообещали, приходить сюда будут чаще. Юлия Гоголева, Алмаз Зиадинов, ТНВ, Казань. 32 года назад началась новейшая история республики. События тех лет стали фундаментом масштабных преобразований. Республика активно развивается. Это выражается в инновационных экономических проектах, кардинальных изменениях в социальной сфере и позиционировании Татарстана на уровне страны и мира как целеустремленного региона-лидера. Как сказал Рустам Минниханов, создание комфортных условий для жизни и работы граждан, обеспеченность жильем, доступность здравоохранения и образования, благополучная экологическая ситуация – это реальная стратегия развития Татарстана. Спасибо, что похвалили. Очень наш город нравится. Не, да, Казань красивый город. Очень, очень. Вам здоровья, процветания. Рустама Минниханова узнают с первого взгляда туристы из разных городов страны. Восхищаются республикой и Казанью, и это уже норма. Лучше быть не может. Это удивительное сочетание традиций, многовековой истории и такой современности, ухоженности, красоты, доброжелательности людей. Дороги лучше, чем в Башкортостане, это точно. Наверное, вообще лучшие в России. Красиво, все отреставрировано. Чувствуется, что есть хозяин. Преображается не только столица, но и глубинка. Так Буинский парк превратился в современное общественное пространство. Ну как вам здесь? Хорошо, очень хорошо. Все это результат очередной республиканской программы, аналогов которой нет в России и которая влияет на качество жизни каждого татарстанца. Это и было сверхзадачей еще 32 года назад, когда была принята декларация о государственном суверенитете. Мы взяли на себя ту ответственность, никому которого еще не приходилось испытать в истории нашей республики. Решением Верховного Совета Татария получила статус не автономной, а уже полноценной республики в составе Советского Союза и стала именоваться Республика Татарстан. Начался масштабный процесс демократических преобразований с учетом мнения жителей. Принципиально новый этап политического и социально-экономического развития Татарстана ознаменовала принятая в 1992 году Конституция Республики. Основной закон выступил надежным правовым фундаментом и при принятии Конституции страны, и в целом преобразований во всей Российской Федерации. Конституция отразила всю уникальность Татарстана. Приняли же Конституцию Татарстана раньше, чем Конституцию Российской Федерации. Постарались, чтобы соответствовали мировому уровню, я имею в виду международному праву. Это был очень важный момент. За эти годы были реализованы беспрецедентные программы социально-экономического развития. Прежде всего, газификация и ликвидация ветхого жилья первыми в стране. Именно тогда в России еще не осознавали весь масштаб преобразований. Новые квартиры получили почти 50 тысяч семей, и каждого тогда внесли в памятную книгу. И все вот Странно, я сам не ожидал, искренне говорю, думаю, отклонение может быть при таких масштабах, да? Все до одного получили. Ничего не было. Так на глазах Сюмбике Кашаповой за 25 лет вырос советский район Казани. В 1998 году она переехала из поселка Кирби в дом на проспекте Победы. Сюда заселились первые переселенцы программы ликвидации ветхого жилья. Приехали, когда рада была, да, бесплатно дали, деньги не платили, ничего. Там, где колосились поля, теперь новый город, который развивается дальше. И преемственность курса Минтимера Шаймиева сохранил Рустам Минниханов. Приоритеты развития республики отразили в стратегии 2030. Сегодня Татарстан по всем экономическим показателям в числе российских регионов-лидеров. Главная ставка на людей. Вокруг президента сформировалась настоящая команда Татарстана. То есть люди, которые поддерживают ту идеологию, тот стандарт, ту стратегию, которую мы приняли, скажем, стратегию 2030, это развитие человеческого капитала, высокотехнологичная, мощная экономика и, конечно же, высокий уровень качества жизни. Татарстан – регион-донор, один из лучших в стране по привлечению инвестиций. В республике лучшая в стране особая экономическая зона Алабуга. Крупнейшие компании «Татнефть», «Таиф», «Танека», «Авиа» и судостроение. Создается первая в стране бондовая зона для трансграничной торговли. Татарстан у нас действительно по основным показателям является лидером среди всех субъектов федерации. И это так и есть. На самом деле так и есть. Предмет особой гордости Татарстана – сохранение историко-культурного наследия, межнационального и межконфессионального мира и согласия. Реализованы десятки социальных программ. Одна из самых успешных и востребованных – Балекэч. Построены сотни детских садов. Это было в годы демографического пика, и остро не хватало мест. Даже несмотря на экономические сложности, запросы родителей были услышаны и решены. И спустя 10-15 лет темпы не сбавляют. Вообще красиво. Там куклы, вообще комнаты, стулья, вообще такие красивые. Мы ждем уже с дочкой. Алла бирса, поедем, придем. Мы очень рады, то, что у нас вот новый садик построили. А еще новые школы, ФАПы, дворцы культуры, более 1000 спортсооружений. Неважно, город это или деревня. Уровень жизни везде должен быть высоким. Татарстан все умеет делать на отлично. Это подтверждается крупнейшими международными турнирами. Универсиада, водный мундиаль, матч чемпионата мира по футболу. Это не только статус на мировой арене, но и изменение инфраструктуры во благо каждого. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну и как? Очень рада. Получше стало? Очень красивый. Город стал очень красивым, очень комфортным. Общественный транспорт улучшился. Вот я сам как бы в 90-е учился. У нас в Лениногорске строится лыжная база. Она у нас была, но она у нас старая. А сейчас у нас все обновляется. У нас открыли новое озеро. В Лаишево вот построили набережную, то есть там ничего раньше не было. Со всех районов к нам в город Лаишево на Камском море приезжают туристы. Растет республика, и мы растем. Мы счастливы. Татарстан уделяет большое внимание сохранению и развитию татарского языка. Заработал детский татарский телеканал «Шаян ТВ». Строится полилингвальный комплекс «Адымнар». Для координации всей работы создана комиссия при президенте по родным языкам. Это только малое только достижение Татарстана. Республика и дальше устремлена вперед в своем развитии, сохраняет и укрепляет межнациональный и межконфессиональный мир и согласие. Празднование 1100-летия официального принятия ислама в Волжской Булгарии на федеральном уровне тому подтверждение. А возрождение Болгара и Свияжска – это и есть образ самого Татарстана, который сохраняет прошлое, уважает настоящее и стремится к новому. Дмитрий Арин, Александр Вольнов, Алмаз Зиединов, ТНВ, Казань. А сейчас мы перемещаемся в Нижнекамск. Здесь народное гуляние в самом разгаре. Отмечает День республики и День города. Нефтехимической столице сегодня 61 год. Как здесь проходит праздничный день? С нами на связи Гульнара Миниханова. Здравствуйте, как настроение? Здравствуйте, Миляуша. С праздником! Настроение отличное, погода солнечная. Мы находимся в сквере имени Лимаева, это центр Нижнекамска, и он становится традиционным местом празднования Дня города и республики. На протяжении 10 лет здесь проходит парад креативных колясок. В этом году на праздник пришли 46 семей. Они превратили детские коляски и своих малышей в персонажей из мультфильмов и сказок. В честь Дня республики в городе запустили ретро-трамвай. Все как в 60-е. Здесь же пели песни и читали стихи о любви к родине. Поздравляю всех жителей республики с великим праздником. Желаю всем счастья, здоровья и удачи. За что любите Татарстан? За хороших людей. Я люблю свой город в основном, в Татарстане. Процветающая, хорошая республика. Все приезжают, прям удивляются, как у нас все красиво, ухожено. В нашем городе очень все процветает, тоже все зелено. Народные гуляния развернутся в 14 микрорайонах города. Здесь сегодня открывают новые дворы, отремонтированные по республиканской программе. А вечером на Солнечной поляне состоится товарищеский матч между руководством города и предпринимателями в память о руководителе исполкома Юрии Болтикове. Простились с ним сегодня. У меня на этом все. Миляуша, тебе слово. Да, спасибо. Я напомню, с нами на прямой связи из Нижнекамска была Гульнара Миниханова. Мы продолжаем. В День республики самые занятые Татарстана установили рекорд России. Они встали за самый длинный торговый прилавок в стране. Его длина 245 метров, и разместился он у стен Казанского Кремля. Сейчас здесь идет ярмарка «Я и есть Татарстан». На прилавках ремесленные сувениры, фарфоровая посуда, дизайнерские украшения, одежда и сладости. Сегодня в республике более 207 тысяч самозанятых. Праздничная ярмарка организована по национальному проекту «Малое и среднее предпринимательство». Министру экономики вручили сертификат о состоявшемся рекорде. Самый длинный торговый прилавок России 30. Подарок ко Дню Республики подготовили наши коллеги из Болгар-Радиуса в «Пирамиде». В эти минуты в самом разгаре репетиция праздничного концерта. Шоу стартует в 6 вечера. На сцену выйдут 30 звезд татарской эстрады. Гузель Уразова, Ильдар Хакимов, Ришат Ахватуллин, Венера Ганеева, Зайна Фархадинова, Зухра Шарифуллина и многие другие. Билеты еще есть в продаже. Сами радищики решили покреативить и организовали флешмоб, приглашая на свой концерт. Сюда приезжают не только казанцы, но и гости города, которые прибыли из других районов, также из других регионов. Даже нам позвонили из Турции, спросили, есть ли еще билеты, что хотели бы приехать именно на концерт. Талантливые артисты, самые хитовые песни с подтанцовками, с весельями, красивые ведущие. В общем, концерт будет вот такой, а в течение концерта будет очень много призов, подарков и всяких сюрпризов. Так что всех ждем сегодня в 18:00 в «Пирамида». Я думаю, будет интересно, и все вместе мы планируем после концерта и зрители, и организаторы, и артисты пойти все вместе смотреть салют. Приходите, я думаю, не пожалеете. Татарский инди-фолк, бурятский этно-фьюжн и калмыцкий электропанк. Такой необычной музыкой будут удивлять сегодня на фестивале «Таткультфест». Он начнется через несколько минут. Это один из брендов празднования Дня Республики. В этом году фестиваль новой татарской культуры проходит на территории Национальной библиотеки. В течение всего дня для всех гостей арт-перформансы, кинопоказы и многое другое. Сейчас с нами на связь выходит Рамиль Галиуллин. Рамиль, расскажи, чем будет удивлять фестиваль в этом году и ждут ли здесь президента? Тебе слово. Да, Миляуша, добрый день и с праздником. Действительно, сейчас я нахожусь на территории Национальной библиотеки. Именно она в этом году стала местом проведения международного фестиваля «Таткультфест». Напомню, что в предыдущие годы праздник неизменно проходил на территории Казанского Кремля. В этом году «Таткультфест» проводится в юбилейный 5-й раз. Ну и, как можем уже наблюдать, здесь все готово. Фестиваль начнется с минуты на минуту. Ну и напомню, что фестиваль «Таткультфест» традиционно объединяет молодых исполнителей альтернативной музыки, которые играют в самых разных жанрах, начиная от тяжелого металла, заканчивая легкой поп-музыкой. Самые разные и географии участников. Музыканты приехали из Калмыкии, Тувы, Бурятии, Москвы и других уголков нашей страны. Отмечу, что некоторые площадки начали работу раньше, так, с полудня внутри Национальной библиотеки идет кинопоказ картин татарстанских режиссеров. И, отвечая на твой вопрос, Миляуша, ожидается, что фестиваль посетит и Рустам Минниханов. Сюда он прибудет примерно через час. А сейчас предлагаю послушать гостей и организаторов Таткультфеста. пришла на этот фестиваль первый раз. Стало очень интересно. Меня позвали знакомые. Я, в принципе, сама и работаю, и учусь в сфере музыки, поэтому мне очень интересно послушать разные... Я сам очень люблю просто музыку, и здесь было бы интересно послушать, что готовят вообще, какие коллективы, тем более все-таки традиционная какая-то музыка. Мы хотим вот это пространство новой татарской культуры, в котором нет агрессии какой-то, вот этого, да, продать что-то людям, вот чтобы человек пришел и подумал, что неплохо бы мне в этом тоже поучаствовать. Мне кажется, самое идеальное будет, если человек придет, я тоже хочу быть частью вашей команды, вот тогда это наш идеальный зритель. Добавлю, что на Таткультфесте большое количество маркетплейсов и фудкортов. Ну а кроме того, музыкальную программу здесь дополнят и мультимедийная. Так, в 7 часов вечера фасад Национальной библиотеки станет холстом для аудиовизуального шоу. Ну, в завершении еще раз отмечу, что фестиваль начнется уже совсем скоро и продлится до позднего вечера, а потому все желающие еще могут прийти и насладиться настоящей живой музыкой. На этом у меня все. Миляуша, слово тебе. Спасибо. Я напомню, с нами на прямой связи был Рамиль Галиуллин с фестиваля Таткультфест. Праздник сегодня завершится грандиозным салютом. В 10 вечера его залпы будут взрываться под музыкальное сопровождение Булгар Радиуса. Для этого нужно присоединиться к волнам радиостанции 91,5 FM. Лучшими точками для просмотра музыкального фейерверка станут набережные Кремля и центр семьи Казан. Наш следующий выпуск новостей в 19:30. С праздником я с вами прощаюсь. Спасибо, с праздником! Борис Гришин, Татэнерго. А на сцене Казанский авиационный завод имени Горбунова, филиал Туполев, с композицией «За жизнь». Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова. Вот уж окна зажглись, я шагаю с работы устала. Я люблю тебя, жизнь, и хочу, чтобы лучше ты стала. Мне немало дано, ширь земли, равнина морская. Мне известно давно бескорыстная дружба мужская. В звоне каждого дня, как я счастлив, что нет мне покоя. Есть любовь у меня, жизнь, ты знаешь, что это такое. Есть любовь у меня, жизнь, ты знаешь, что это такое. Как поют соловьи, полумрак, поцелуй на рассвете и вершина любви — это чудо великое, дети. Вновь мы с ними пройдем детство, юность, вокзалы, причалы. Будут внуки потом, все опять повторится сначала. А как годы летят, мы грустим, седину замечая. Жизнь, ты помнишь, солдат, что погибли тебя защищая. Так ликуй и вершись в трубных звуках весеннего гимна. Я люблю тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Тебя, жизнь, и надеюсь, что это взаимно. Талантливые работники Казанского авиационного завода имени Горбунова. Но продолжает наш концерт представитель команды Казанского государственного казенного порохового завода Тимур Гараев и его скрипка. Ваши аплодисменты, Спасибо, Тимур. С праздником! На сцене Фаррахов Руслан. Бавлы нефть с прекрасной композицией «Луна Ту». Quanti sono i canti che risuonano, desiderio che attraverso i secoli ho solcato il cielo per raggiungerti, porta per poeti che non scrivono e con loro senno spesso perdono, ma con gli sospiri. Luna che mi Руслан Фаррахов. Ваши аплодисменты. И вновь на сцене безопасность дорожного движения с композицией «Лимончики». Кто-то свистнул чемодан и запел лимончики. На базаре шум и гам, ходят разговорчики. Кто-то свистнул чемодан и запел лимончики. Ай, лимончики, вы ж мои лимончики, не растете вы в моем саду. Ай, лимончики, вы ж мои лимончики, где растете вы у Сони на балкончике? Если хочешь замуж выйти, молодого мужа взять, раньше надо поучиться, где червончики достать. Ай, лимончики, вы ж мои лимончики, не растете вы в моем саду, в моем саду. Ай, лимончики, вы ж мои лимончики, где растете вы у Сони на балкончике? На садовой меня жил, меня маму так любил. Если есть умение, человеком может стать. На садовой меня жил, меня Соню полюбил. Ай, лимончики, вы ж мои лимончики, не растете вы в моем саду, в моем саду. Ай, лимончики, вы ж мои лимончики, где растете вы у Сони на балкончике? На базаре шум и гам, на базаре шум и гам. А лимоны тут и там, за лимоны жизнь отдам. Эй, эй. За лимоны жизнь отдам. Безопасность дорожного движения. Ваши аплодисменты, друзья. Твоей любимой, так называется композиция, которую вам дарит Эльвина Галиева. Ремсервис Транспорт, город Альметьевск. Где-то в глубине души себе нарисовала образ твой, и мне некуда спешить, когда окутана твоим волшебством. Больше нет сил мне ждать, сложно так без тебя. Кто же, если не ты, сможет помочь? Хочу я быть твоей любимой и просыпаться с тобой рядом. Может, характер мой ранимый, а может, и влюбилась в правду. Хочу я быть твоей любимой и просыпаться с тобой рядом. Может, характер мой ранимый, а может, и влюбилась в правду. сможет помочь. Хочу я быть твоей любимой и просыпаться с тобой рядом. Может, характер мой ранимый, а может, и влюбилась в правду. Хочу я быть твоей любимой и просыпаться с тобой рядом. Может, характер мой ранимый, а может, и влюбилась в правду. Может, характер мой ранимый, а может, ты влюбилась в правду. С праздником! Эльвина Галиева, ваши аплодисменты. Наш праздничный концерт продолжает мужской ансамбль «Голос» ПАО «Татнефть», город Альметьевск. Не прячь пули, стреляй смело, пускай стрелы в мое тело. Я не ангел, и ты тоже. Я так делал, и ты сможешь молчать. Гораздо больнее молчать. Лучше голос сорвать, кричать в самое сердце на поражение. Что же ты медлишь с этой мишенью? Я все растратил, карты открыты. Бей, что есть силы, и будем квиты. Самое сердце. Опять мыслей слепых стая, мне так мало тебя стало. Не прячь пули обид тайных, не прячь слезы в глазах чайных. Молчать гораздо больнее молчать. Лучше голос сорвать, кричать в самое сердце на поражение. Что же ты медлишь с этой мишенью? Я все растратил, карты открыты. Бей, что есть силы, и будем квиты. Самое сердце, самое сердце, самое сердце. Молчать гораздо больнее молчать. Лучше голос сорвать, кричать. Все вместе! Самое сердце на поражение. Что же ты медлишь с этой мишенью? Наше время фестивалендә актив катнашучы командаларның берсе ул юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт бюджет учреждениесе һәм аның җитәкчесе Рифкать Нургали улы Миңнеханов белән без хәзерге минутларда әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, бәйрәмнәр белән. Исәнмесез, бәйрәм белән. Чыннан да менә үзләренең иҗади яктан ашырга теләүче яшьләр, алар сезнең оешмада да, башка предприятиеләрдә дә күпме? Быел менә бу безнең менә бу фестиваль дип әйтик инде әзерләнү бара. Быел бу сорауга мин шундый җавап бирер. Иң беренчедән бөтен безнең республика күләмендәге безнең яшьләрне, картларны менә мондый шундый зур бәйрәм белән тәбрикләрем идем. Республика бәйрәме, Казан бәйрәме, дөрестән дә зур вакыйгалар. Менә әле генә IT-парк ачтык, шундый зур көчле IT-парк. Менә монда иҗат концерт бик көчле бара, үзегез күрәсез инде. Сәхнәдә бер-ике кеше генә түгел, 20-30 кеше чыгыш ясый. Безнең заман концертларында башлаганда хәтерлисез инде, оешмалар зур түгел, номерлар барыбер әйбәт номерлар, но профессионалга якын түгел. Бу көндә белмәгән кеше караса, нинди профессионаллар чыгыш ясый микән дип. Мин үземнең оешма буенча әйтәм, безнең кайсы бер чыгышларда 43 кешегә тикле чыгыш бар. Шуның өчен монда Тумановка аерым рәхмәт. Ул бу бәйрәмне оештыра, ул безне җыя. Безнең республика күләмендә президентыбыз менә моны зур игътибарлы. Шуның өчен аның нәтиҗәсе дә бар дип уйлыйм. Дөрес әйткәндә, менә мин оешманың җитәкчесе ягыннан әйтеп китәм. Менә безнең эшчеләр, аларның икенче ничектер мөнәсәбәт эшкә. Алар теге урысча әйткәнчә командность дигән әйбер ачыла. Алар ничектер алдан мин элек әйтәдер идем инде, без аларны теге көчләп сәхнәгә чыгарадыр идек дип. Бу көндә аларны сәхнәдән куып төшереп булмый. Күрәсез дә, аларның ничек чыгышлары. Шуның өчен мин үзем командага рәхмәтле. Тагы бер менә бу сорауга, менә бу бәйрәмнең нәтиҗәсендә Татарстан халкы көчле, көчле булачак. Алда безнең уңышларына без җиңәбез. Бу сүзләрдән соң амин диясе генә кала. Инде Алла бирсә. Инде сезнең эшчеләрегез алга таба да эшкә дә иҗади яктан карасыннар. Бәлки бүтәнчә тормыш сапары булмый. Шулай. Рифкат Нургалиевич, ваше учреждение 3 раза становилось обладателями Гран-при. Расскажите, в чем секрет успеха? Мне кажется, секрет успеха в том, что управление ГИБДД находится рядом с Институтом культуры и искусств. Вы как считаете? Во-первых, мы поздно начали участвовать. Мы участвовали только через 5 лет после начала, когда это фестиваль под эгидой Дмитрия Александровича стартовал, да, зародился. Соответственно, при поддержке руководства, в первую очередь, значит, и президента республики. Во-вторых, наверное, действительно, без хороших преподавателей, нам всегда, когда наши выступали, особенно мы же первый год выступали, в мае месяце начали готовиться, а уже в ноябре месяце взяли гран-при, они говорят, вот, конечно, студенты выступают, и тогда нет, да, мы привлекали преподавателей, преподаватели помогали, но это чисто наша команда. Команда небольшая была, сегодня это порядка 7 десятков человек. У нас в некоторых номерах, я не говорю уже про визитку, где выступают все. Вот сейчас последний номер будет, Варенька. У нас планируется 43 человека будет выступать. Правда, здесь усеченный вариант, и сцена не позволяет. В целом я должен сказать, что это объединяющий фестиваль, он уникален. И я думаю, как «Созвездие», так и «Безнең заман», эти номера на уровне профессиональных номеров должны сопровождать все мероприятия, которые есть в Республике Татарстан. Ну и имея такую возможность, я обращаюсь к жителям республики. Поздравляю вас с Днем образования республики, с Днем образования Казани. Мы гордимся тем, что мы живем в такой республике, в таком городе. Любое мероприятие, которое проходит на высоком уровне, это копилка в общий наш успех. И то, что вот сейчас буквально я прибыл с открытия IT-парка, это отдельная тема, это уникальная тема. И в год цифровизации здесь, наверное, это должно было случиться. Вот это событие, которое здесь на сцене, это тоже уникально. Это, я не говорю, что это художественная самодеятельность, это творческая Как правильно сказать? Но я так бы сказал, что творческий человек, он творческий во всем. И поэтому, конечно, те, кто здесь на сцене, они творческие в работе. Мы этим живем, мы это гордимся. И я думаю, это тоже, еще раз повторяюсь, как вот созвездие Безнең заман, наше время, это изюминка, это бренд Татарстана, и который сегодня можно и масштабировать, и показывать, и ну, нас никто не победит. Амин, шулай булсын. Чыннан да сәхнәдә әйтерсең чын артистлар, профессионаллар. Без концертны күзәтүебезне дәвам итәрбез. Бәйрәм белән бездән аерылмагыз. Праздничная трансляция продолжается. С праздником вас, с Днем Республики Татарстан. Бәйрәм белән, с праздником. Рәхмәт. Звездную посмотрим высоту. И опять поверим, до утра поверим в самую безумную мечту. Ах, если б жить, можно было бы вечно жить, повторяя я люблю днем и ночью. И дорожить каждой встречей, дорожить каждым взглядом, дорожить днем и ночью. Ах, если б жить, можно было бы вечно жить, повторяя я люблю днем и ночью. И дорожить каждой встречей, дорожить каждым взглядом, дорожить днем и ночью. Ах, если б жить, можно было бы вечно жить, повторяя я люблю днем и ночью. И дорожить каждой встречей, дорожить каждым взглядом, дорожить днем и ночью. Ах, если б жить, можно было бы вечно жить, повторяя я люблю днем и ночью. И дорожить каждой встречей, дорожить каждым взглядом, дорожить днем и ночью. Анна Козякова. Һәм янәдән сәхнәбез түренә Аммония акционерлык җәмгыятен чакырабыз. Каеннарым. Каеннарым, каеннарым, һей! Туган якка юлларым. Каеннарым киткән саен, миңа бу үсеп кала. Авылымның тирә-ягы каеннар бизәп кала. Каеннарым киткән саен, моңаеп карап кала. Кайгыларны, хәсрәтләрне Шуңа микән, шуңа микән каеннарның яралары кап-кара. Каеннарым, каеннарым елап кала. Каеннарым, каеннарым елап кала. Каеннарым елый, кайгылар ерак кала. Ап-ак кала. Каеннарым, каеннарым. Туган якка юллары. Оп! Эй! Шуңа микән, шуңа микән каеннарның яралары кап-кара. Каеннарым, каеннарым елап кала. Каеннарым, каеннарым елап кала. Каеннарым елый, кайгылар ерак кала. Hey! Аммония акционерлык җәмгыяте, дуслар. Ну и снова на сцене таланта от акционерного общества «Татэнерго» Юлия Старикова. В летнем парке музыка играет, все танцуют праздничные дни. Пусть проходит лето и приходит осень, не забыть нам никогда казанские огни. Будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом. В зимнем парке тишина смеется, и деревья тихие стоят. Мы с тобой гуляли, лето вспоминали. У нас есть наша песенка, давай ее споем. Будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом. Будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом. Будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом. Будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом. Мы с тобою встретились весною, улыбаясь, тихо ты сказал. Осенью, весною, летом и зимою будь со мною рядом, будь всегда со мной. Будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом, будь со мной, будь со мной, будь со мной всегда ты рядом. Юлия Старикова. На сцене Матвеев Дмитрий. Нижнекамск нефтехим с композицией «Ветер перемен». Кружит земля, как в детстве карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлук, обиды, зла. Им нет числа, им нет числа, им нет числа. Сквозь Сквозят из всех щелей в сердца людей, срывая дверь с петель, круша надежды и внушая страх. Крушат ветра, крушат ветра. Сотни лет и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Развеет он, когда придет пора. Ветра разлук. Споем! Обид ветра. Сотни лет и день, и ночь вращается карусель земля. Можно погромче. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя. Переменится завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрым, ласковым, ветер перемен. Завтра ветер переменится. Завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрым, ласковым, ветер перемен. Он придет, он будет добрым, ласковым, ветер перемен. О, о, о. Дмитрий Матвеев, Спасибо город огромное. Нижнекамск. Ну а продолжает наш концерт представитель Казанского государственного казенного порохового завода, герой фестиваля «Бизнес Заман» Андрей Волков. Привет, Казань! Ну что, я приглашу своих друзей на сцену. Валерий Новиков, Дмитрий Матеев. И вышли из дома, когда во всех окнах погасли огни. Мы видели, как уезжает последний трамвай. Едет такси, но нам нечем платить и нам незачем ехать. Мы гуляем одни на нашем кассетнике. Готовы петь? Кончилась пленка. Давайте громче! А видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. А видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Зайди в телефонную будку, скажи, чтоб закрыли дверь в квартире моей. Сними свою обувь, мы будем гулять босиком. Есть сигареты и спички, бутылка вина, и она поможет нам ждать, поможет поверить, что все давно спят. И мы здесь вдвоем. А видели ночь, гуляли всю ночь до утра. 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 Русские мотивы пошли. О! Давайте попробуем вместе попеть. Мы вышли из дома, когда во всех окнах погасли огни. Вы! Один за одним мы видели, как уезжает последний трамвай. Ездит такси, но нам нечем платить. Ездит такси, но нам нечем платить. И нам незачем ехать. Мы гуляем одни на нашем кассетнике. Припев знаем. Кончилась пленка. Мотай! Видели ночь. Громче! Ладошки! Е-е-е-е. Ночь. Давайте поднимем правую ручку, поехали все вместе. Видели ночь, всю ночь до утра. Левую добавляем. Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. С праздником, друзья! Видели ночь, гуляли всю ночь до утра. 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 I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like. А теперь пора продолжать. С праздником! Спасибо! Вот такой вот он, Андрей Волков, выйдет один, а собирает весь фестиваль. Ваши аплодисменты. Шундый күңелле яшьләр булганда ничек инде күңелле һәм ямьле яшәмәскә. Сәхнәбез түрендә янәдән безопасность дорожного движения. Композиция «Варенька». Hey! «Безопасность дорожного движения». Ваши аплодисменты, друзья! Безопасность дорожного движения. Мастера на все руки. Тургайлар җыры белән сәхнәбез түренә Хазипов Шамил, Зайнуллов Ради һәм Мубаракшин Илшатны чакырабыз. Нижнекамск нефтехим. Хәтфәгә төренде киң иген кырлары, иркәли күңелне тургайлар җырлары. Яшилер ул кырлар, гел сезне сагынып, көтәдер яз саен яшел шәл ябынып. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез, туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез, туган як кырларын калдырып китмәгез. Киң кырлар өстендә тургайлар кагына, күңелем һаман да шуларны сагына. Белегез кадерен, туган як бер генә, иң якын, иң газиз, тик туган җир генә. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез, туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез, туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез, туган як кырларын калдырып китмәгез. Тургайлар, тургайлар, сез ялгыш итмәгез, туган як кырларын калдырып китмәгез. Туган як кырларын калдырып китмәгез. На сцене Малюткина Светлана, Татнефть, город Альметьевск. Спасибо, жизнь! Спасибо, жизнь, за то, что вновь приходит день, что зреет хлеб и что взрослеют дети. Спасибо, жизнь, тебе за всех родных людей, живущих на таком огромном свете. Спасибо, жизнь, за то, что этот щедрый век звучал во мне то радостью, то болью. За ширь твоих дорог, в которых человек, все испытав, становится собою. За то, что твою и зиму, за всех друзей и даже за врагов. Спасибо, жизнь, за все тебе спасибо, за слезы и за счастье наяву, за то, что ты жалеть меня не стала, за каждый миг, в котором я живу, но не за тот, в котором перестану. Спасибо, жизнь, что я перед тобой в долгу, за прошлую и завтрашнюю силу, за все, что я еще успею и смогу. Спасибо, жизнь, воистину спасибо за то, что ты река без берегов, за каждую весну твою и зиму, за всех друзей и даже за врагов. Спасибо, жизнь, за все тебе спасибо, за слезы и за счастье наяву, за то, что ты жалеть меня не стала, за каждый миг, в котором я живу, но не за тот, в котором перестану. За всех друзей и даже за врагов. Спасибо, жизнь, за все тебе спасибо. Светлана Малюткина, Татнефть. Сәхнәбез түрендә тагын бер талантлы җырчыбызны каршы алабыз. Эдуард Асапов. Сиңа гына. Хәерле көннәр, Казан, бәйрәмнәр белән! Матур сүзләр әйтә белмимен мин, Зинһар өчен гаеп итә күрмә. Хисләремне җырларыма салып, аңлатамын тик үземчә генә. Сиңа, сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа, сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа, сиңа. Сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа, сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Күңелемә канат куя белдең, Гашыйк итеп мине үзеңә син. Күзләр генә тия күрмәсеннәр, Фәрештәләр булып күренәсең сиңа. Сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа, сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа, сиңа. Сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа, сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Туймас идем сине сөюләрдән, Яшәсәм дә ике мәртәбәлә. Бар микән ул дөнья йөзләрендә Сезнең кебек матур яшәгәннәр? Сиңа, сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа, сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне. Яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа, сиңа. Сөюләрем сиңа гына, сиңа. Рәхмәт яусын булганыңа сиңа. Бүләк итәм мин үземне, багышлыймын гомеремне сиңа. Багышлыймын гомеремне сиңа. Зур рәхмәт. Эдуард Асапов, алкышлар, дуслар. Ну что, хочется спросить, как у вас настроение? Согласитесь, что сегодня прекрасный день. Иначе быть не могло, ведь сегодня день рождения нашей прекрасной республики. И погода хорошая, и народ у нас отзывчивый. Да? Прекрасно, но иначе быть не могло, потому что сегодняшний концерт – это признание в любви участников нашего фестиваля своей любимой республики, потому что только в нашей республике есть такой фестиваль. И поэтому Мин, Син, Без, Сине Яратам, Татарстан! Бергәләп җырлыйк, дуслар. Мин яратам сине, Татарстан, Ал таңнарым өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырларым өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган яңгырларым өчен яратам. Мин яратам сине, Татарстан, горур халкым өчен яратам. Җан иреткән әнкәм теле өчен, татар телең өчен яратам. Җан иреткән әнкәм теле өчен, татар телең өчен яратам. Бәйрәм белән сезне, дуслар! Адаштырган урманнарым өчен, тугайларым өчен яратам. Тукайларым, Сәйдәшләрем өчен, Җәлилләрем өчен яратам. Тукайларым, Сәйдәшләрем өчен, Җәлилләрем өчен яратам. Татарстан, сине яратам. Хөрмәтле дуслар, сезне барчагызны да тагын бер кат Татарстан Республикасы көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Барыгызга да сәламәтлек, саулык, иминлек телибез. Без сине яратабыз, Татарстан! И мы надеемся, что в следующем году на этой же площадке вы снова придете к нам на фестиваль Безнең Заман, который, кстати сказать, в этом году будет проходить в октябре и в ноябре 2022 года. Приходите, не пожалеете. Сау булыгыз! Сау булыгыз, дуслар! Киләсе очрашуларга кадәр!